Зифа Кадырова. Сагынырсың, мин булмам. Икенче бүлек. Сөмбел яшеллеккә күмелеп утырган Сәмәрканд шәһәренә килеп төште. Халык ташкынына ияреп, зур бинага таба атлады. Ишектән керүгә кемдер аның җиңеннән читкә тартты. Бу кешенең абыйсы икәнен танып, Сөмбел шатлыгыннан елап җибәрде. Абый, килмәсәгез адашырмын дип бик курыккан идем. Рәхмәт, килгәнсез. Абыйсы сеңлесен кочаклап маңгаеннан үбеп алды. Үскәнем, хуш килдегез. Менә бу ханым, минем хатыным Галимә апаң. Таныш булыгыз дип, чибәр бер ханымны күрсәтте. Абау, нинди матур апа. Исәнмесез? Син дә бик чибәр, үскәнем. Бир улыңны, үзем күтәрим. Син арыгансыңдыр дип, ханым аның кулыннан баланы алды. Арыдым, күңелем бутала. Самолетта кулагым ярыла дип торам, диде Сөмбел. Әйдәгез, өйгә кайтабыз. Синең әйберләрең кайда соң әле? Сөмбел уялып, абый, минем бер әйберем дә юк. Менә бала киемнәре генә дип башын аска иде. Кайгырма, үскәнем, барысы да булыр. Әйдә, менә монда утыр дип, бик яхшы машинага утыртып, үзләрен алып кайттылар. Алар килеп туктаган өйне Сөмбелнең кинолардагына күргәне бар иде. Өй искитәрлек матур, зур, әйтерсең чәчәкләр арасына төзелгән хан сарае. Абыйсы белән апасы барлык бүлмәләрне күрсәтеп чыкты. Менә монысын сезнең өчен әзерләдек дип, матур итеп бизәлгән бүлмәгә алып керделәр. Сөмбел, бу бүлмә хәзер сезнеке. Менә монысы бала йоклый торган урын. Ошыймы? Апа, бу бит курчак бүлмәсе кебек. Үзе иркен, үзе якты. Яхшылыкларыгызны ничек кенә түләп бетерермен? Синең килүең бик яхшы булды әле. Шундый зур өйдә икәү генә яшибез. Миңа берәр эш табарга кирәк. Минем өстемә кияргә яхшы киемем дә юк. Бу кыяфәтем белән өегезне генә ямсызлап йөрермен. Ешкерсез сабыем. Без сине патша кызы кебек киендерербез. Юкка борчылма. Тормыш шундый, күрәсең. Анда кыш, монда җәй. Анда кирәксез, монда тансык. Баласыз интеккән гаиләгә сөенеш, җан җылысы. Өй яме булдылар алар. Сөмбел юлдан соң улы белән рәхәтләнеп мунча керде. Аннан чыгуына Галимә апасы яңа эчке киемнәр, матур халат бирде. Иске киемнәреңнең монда кирәге юк. Элекке тормышыңны искә төшереп тормасыннар, диде апасы. Менә шулай итеп Сөмбелнең чит җирләрдәге яңа тормышы башланды. Туганнары кунактан кунакка йөрттеләр. Апасы зур кибетләргә алып барды. Затлы киемнәр сатып алды. Сөмбелне зәвык белән киенергә, чәчен матур итеп өеп куярга өйрәтте. Абыйсы белән апасы шәһәрдә билгеле хөрмәт казанган табиблар икән. Абыйсы югары уку йортында да укыта, клиникада да эшли. Апасы хатын-кызлар табибы. Яшьләре 50-гә җитеп килсә дә, бик яшь күренәләр, һәм икесе дә бик чибәрләр. Сөмбел белән Азаматны бик яраттылар. Бер көнне үзара сөйләшеп утырганда апасы: "Сөмбел, үскәнем, синең берәр хыялың бармы?" дип сорап куйды. "Әйе, сезнең кебек яхшы табиб, яхшы кеше буласым килә. Тик соңдыр инде. Бала белән укып булмый бит." "Син бала турында борчылма. Әгәр теләгең бар икән, без сине быел ук укырга кертәбез. Бездән бүген генә берәү документларын алып китте. Аның урынына кертеп җибәрергә була. Уку таныклыгыңны алып килдеңме? Кая? Билгеләреңне карыйм әле. Бик әйбәт бит бу. Бер генә 4 Булай булгач, мин сине үзебезнең институтка укырга кертәм." "Абый, институт минем өчен түгел. Анда бит узак укырга кирәк. Мин 5-6 ел буе сезнең җилкәдә утыра алмыйм. Миңа училищеда ярый" дип әйтеп караган иде Сөмбел. "Юк инде, үскәнем. Мондый билгеләр белән мин сине югарырак үрләтәм. Без бит апаң белән икебез дә табиблар, ярдәм итәрбез. Практикасын апаң янында үтәрсең. Тырыш, Сөмбел. Синең белән әниең горурлансын.
Сине санламаганнар үкенсен. Барысына үч итеп, хөрмәткә лаек кеше булырга тырыш. Ә улыңны карарга кеше табарбыз. Үзең күрдең, безнең монда күпме ярдәмчел туганнарыбыз бар. Аннары апаң белән мин нәрсә өчен? Безнең үзебездән дә артмас әле ул. Рәхәтләнеп карарбыз дип каршы төште абыйсы. Алар Азаматны курчак кебек киендерделәр. Сөмбелнең дә өсте бөтен, тамагы тук. Бәхет өчен тагын ни кирәк? Шулай да әнисен, туган якларын бик сагынды. Булат белән Альфис бик еш төшләренә кереп йөдәтте. Яңа ел алдыннан Сөмбел укырга йөри башлады. Группадашларыннан үзенең җитди булуы, сабырлыгы белән аерылып торды. Дәресләргә соң йөри башлаганга, башкаларны авырлык белән куып тотты. Беренче көн укырга килгәч, аның янына таза гәүдәле, кап-кара бер егет килеп утырды. Үзен Исмаил дип таныштырды. Исмаил Иран егете икән. Аның телен аңлавы бик авыр. Шулай да үзара аңлаштылар. Бер-берсенә ярдәм иттеләр. Студент халкы, ару-талу белми торган күңелле халык, төрле кичәләр үткәрделәр. Яшьләр җыеннарына йөрделәр. Тик Сөмбел генә аларга кушылмады. Дәресләре бетүгә тизрәк өйгә, улы янына ашыкты. Төннәр буе дәрес әзерләү, уку җиңел түгел иде. Абыйсы белән апасы бөтен буш вакытларын Азаматка багышладылар. Сөмбелгә дәрес әзерләргә комачауламасын дип, бала караватын үз бүлмәләренә күчерделәр. Алар Азаматны яратып туя алмадылар. Аны үз балаларын карагандай, хыялланып, нәрсәгәдер өметләнеп сөйделәр. Баланың үскән саен кызыклы шөгыльләре артты. Өйдәгеләрне тагын да ныграк үзенә бәйләде. Зәңгәр күзле, куе кара кашлы, бөдрә чәчле бу сөйкемле бала елмайса, битләре бик матур чыкырая. Ул үзе дә көләргә генә тора, бик сирәк елый. Абыйсы белән апасы күп вакыт аны үзләренең урталарына салып йоклаттылар. Сөмбел исә ял көннәрендә улын яныннан җибәрмәде. Азамат әннә дип әнисен йомшак нәни куллары белән кысып кочаклый, чуп-чуп битеннән үбә. Моның рәхәтлеген әйтеп аңлатырлык түгел. Сөмбел улы белән көне буе бакчада, кымда уйный. Аннары икесе дә арып, кочаклашып йокыга китәләр. Көтеп алган бердән-бер ял көне шулай сизелми үтә дә китә. Ничек кенә авыр булмасын, беренче уку елы ахырына якынлашты. Сөмбел соңгы сынауларын бирде. Шатлыгыннан балкып йөгерә-йөгерә улы туганнары янына ашыкты. Өйгә керүгә Галимә апасын кочаклап алды. Апа җаным, бүген көн нинди матур. Мин хәзер әнигә укырга керүем турында яза алам. Әллә моңарчы укырга керүең турында хәбәр итмәгән идеңме? Юк, апа, әгәр укый алмасам, куып чыгарсалар дип курыктым. Хәзер имтиханнарым беткәч, курыкмыйча яза алам. Әни сөенеченнән елар инде. Апа, син мине үз яныңа идән юучы итеп булса да эшкә ал әле. Уят миңа. Икәүләшеп сезнең җилкәдә утырабыз. Каникулда булса да өйдә ятмыйм инде. Сөмбел үскәнем. Яхшылап тыңла әле мине. Үзем шунда эшләп, күпме кеше сөендереп, күпме балага гомер бирсәм дә, Ходай безгә бала насыйп итмәде. Сез безгә икегез дә бик кадерле. Сине дә, улыңны да бик яратабыз. Безнең бер нигә мохтаҗлыгыбыз юк. Җыйган байлыгыбыз җитәрлек. Син әле яшь, акча эшләргә өлгерерсең. Сиңа укырга кирәк. Син үз балабыз кебек, уңышларыңа шатланабыз. Синең белән горурланырга телибез. Абыең синнән бик канәгать. Әгәр сине укытып чыгара алсак, димәк без юкка яшәмәгәнбез дигән сүз. Бүген кич синең укуың бетүне бәйрәм итәрбез. Абыең кайтсын да, кая барырга теләсәң, шунда барып күңел ачарбыз. Син хәзер бар, ваннага кереп чык, ял ит. Сөмбел, син мине бик иркәлисең, апа, ялкауланып бетәм бит дип елмайды. Бар, тормыш арбасына җигелергә өлгерерсең дип, апасы Сөмбелне аркасыннан сөйде. Азамат инде тәпи йөри, тешләре дә чыкты, кайбер сүзләрне дә әйтә башлады. Әле менә Сөмбелнең килеп кочаклавы булды, улы мәм-мәм дип, кулын әнисенең күкрәгенә тыгып та җибәрде.
Эй, ятсыз малай, син зур бит инде. Бер килеп эләккәч, бала әнисен ычкындырмады, башын күлмәк изүенә тыгарга тырышты. Сөмбел улының кыланмышыннан эче катып көлде. Апасы беренче тапкыр аның шулай матур итеп яңгыратып көлүен ишетте. Үзе дә аларга кушылып көлде. Сөмбел көлә-көлә идәнгә тәгәрәп китте. Бала аңа карап тәгәрәде, көлде, тагын әнисенең изүенә үрелде. Сөмбелгә бүген шундый рәхәт иде. Аның гел көләсе, шаярасы гына килеп торды. Сөмбел озын куе чәчләрен киптерергә дип бакчага чыгып утырды. Аның билдән узып төшкән дулкын-дулкын чәчләре кояшта ялтырый иде. Чәчләренең шундый озын булып үсә алуына үзе дә аптырый. Ул бит һәр вакыт малайлар кебек кыска чәч белән йөрде. Хәзер күр инде, озын, авыр чәчләр, озаклап киптерергә кирәк. Шулай да аңа ак калфак белән мондый чәч йөртү бик ошый. Чәчләрең бигрәк матур үстеләр, диде абыйсы аның янына утырып. Сездә җылы, су йомшак. Монда бит бөтен нәрсә яхшы үсә. Менә минем чәч тә үсә. Үзем генә үсмим. Үзең дә үстең, Сөмбел, үстең, сизмисең генә. Кеше 25 яшькә кадәр үсә. Сиңа безнең климат бик килеште. Буйга хайран үстең. Шулаймы, абый? Үстемме дип сөенеп елмайды Сөмбел. Син бүген бик шат, бәхетле күренәсең. Эй, абый, көләсем, җырлыйсым гына килеп тора. Миңа бүген шундый рәхәт, абыем, дип, аны кысып кочаклап алды. Әгәр теге вакытта син безгә кайтмаган булсаң, мин хәзер кайда булыр идем икән? Яшәргә көчем калмаган иде бит. Оныт барысын. Әйдә, иң матур күлмәгеңне ки, кунакка барабыз, дип, абыйсы өйгә кереп китте. Сөмбелнең караватында шия төсендәге җиңсез, якасы бастырып тегелгән искиткеч матур күлмәк ята иде. Күлмәк янында биек үкчәле босоножкилар тора. Ул ашыга-ашыга күлмәкне киеп, көзге каршысына килеп басты. Я Раббым, нинди матур күлмәк! Әгәр менә хәзер аны Булат күрсә, ни дияр иде икән? Ул Булат янына чыгарга җыенгандай, көзге тирәсендә бөтерелде. Чәчләрен матур итеп өйде, ирененә беленер-беленмәс кенә иннек сөртте. Көзгедән аңа нечкә билле, уртача буйлы 20 яшьлек чибәр хатын карап тора иде. Ул дулкынланып, үз бүлмәсеннән чыкты. Икенче каттан төшеп килүче Сөмбелне күреп, апасы белән абыйсы телсез калдылар. Сөмбел алар каршысына килеп басты. Килешәме дип елмайды битләрен чыкрайтып. Бик зур рәхмәт сезгә. Бу күлмәк шундый матур. Сукырлар гына күрмәс бу матурлыкны, диде апасы һаман да сокланып карап. Менә үскәнем. Уку елын уңышлы тәмамлавың белән котлап, миннән сиңа кечкенә генә бүләк, дип, абыйсы кесәсеннән бер тартма чыгарды. Һәм тартмадан алып, Сөмбелнең колагына алтын алкалар такты. Менә хәзер үзеңне иң бай солтанга кияүгә бирергә дә була. Ләкин без сине укуың бетмичә беркемгә бирмәячәкбез. Рәхмәт, абый. Шундый матур. Әйдәгез бергәләп фотога төшәбез. Әнигә дә җибәрермен. Бу якта фотога төшерүчеләр адым сайын. Шуларның берсе янына туктап, фотога төштеләр. Фотограф бер зур фотогызны ясыйм әле дип калды. Алар абыйсының дусты профессор Хәлиловларга кунакка килделәр. Хуҗа үзе чыгып каршы алды. Баланы күреп, "Дустым, гел үзеңә охшаган", дип елмайды. "Галимә ханым, сез һәр вакыт чибәр, хәлләрегез ничек? Әйдәгез, узыгыз." Бу нинди йөзек кашы, дип Сөмбелгә текәлде. "Синең укучың бит, танымыйсыңмы әллә? Бүген генә сиңа имтихан тапшырып кайтты", дип көлде абыйсы. Сөмбел уялып, ни дияргә дә белмичә, үзенең фамилиясын атады. "Мөгъҗиза", диде профессор сузып кына. "Узыгыз, уз." Үзе баштан аяк Сөмбелне күздән кичерде. Институтта бик тыйнак, гади киенгәнгә, күзгә бик чалынмый. Бүген булай булгач, малайларның башы бетте. Менә кайда ул матурлык. Мәҗлестә яшьләр дә бик күп иде.
Сөмбел бер кемгә якын бармады. Гел апасы улы белән булырга тырышты. Егетләр исә бөтен яклап аны күзәттеләр. Хәлләреннән килсә, үзләре янына тыннары белән суырып алырлар иде. Шуны сизепме, Сөмбел олылар арасыннан бер адымда читкә тайпылмады. Тыйнак кына апасы янында утырды. Кайтырга чыккач, абыйсы: "Ничек, кунакта ашадымы?" дип кызыксынды. "Бүтән мондый җиргә бармыйм. Үземне кеше тәлинкәсенә төшкән таракан кебек хис иттем. Кайсы якка гына борылсам да, бу таракан нишләр икән дигәндәй карап торалар." Абыйсы сеңлесенең сүзләреннән кычкырып көлде. "Син әйтсәң әйтәсең инде. Алар бит сиңа барысы да гашыйк булды. Бичара егетләрнең ничек күзәтеп торуларын күрдем. Мескеннәрнең йокылары качты инде. Бәлки син дә берәрсенә гашыйк булырсың." "Кирәкми миңа мәхәббәт. Мин аның ачысын җитәрлек татыдым. Җаным һаман да әрни. Ачы әрем ул мәхәббәт дигәннәре. Ишетәсем дә килми." Машинада авыр тынлык урнашты. Сөмбел тәрәзәгә карап баруын дәвам итте. Бераздан әкрен генә әллә аларга, әллә үз-үзенә: "Күпме өрсәң дә көлгә ут капмый. Мин яндым шул инде. Вакытыннан алда яндым. Көлгә калып яндым", дип куйды. Абыйсы белән апасы Сөмбелнең күңелендә нинди авыр хатирәләр уянуын аңладылар. Бу хакта башка бер кайчан сүз кузгатмаска булдылар. Кайбер яралар еллар буе төзәлә. Әле төзәлгәч тә тирән эзе кала. Сөмбел җәйге каникулын апасы янында клиникада үткәрде. Медицинада беренче адымын ясады. Бер нәрсә дә җиңел генә бирелмәде. Тәүге операцияны күрүгә, аңын югалтып, идәнгә егылды. Апасы ипләп кенә аңына китерде. Ярдәм көткән авыру янында табиб аңын югалтып егылса, ни буласын гомер буе истә калырлык итеп аңлатты. Икенче юлы Сөмбел һәр төрле куркыныч хәлләргә әзер иде. Апасының операция ясавын карап торды. Апасы эш уңаена күрсәтеп аңлата барды. Һәр нәрсәне үз күзең белән күреп өйрәнү укуда да ярдәм итте. Сөмбел тырышып укыды. Иптәшләреннән үзенең тыйнаклыгы, табигыйлыгы белән аерылып торды. Егетләр аның янына килергә курыктылар. Чөнки ул аларга карата катгый һәм каты иде. Ярдәм сорап килүчеләргә һәр вакыт ярдәм итте. Һәр нәрсәне җентекләп аңлатты. Ләкин үзенә карата хисле карашлар сизсә, кырт борылды да китеп барды. Аның янында бер ни күрмәгәндәй, шәүлә кебек тагылып, озын буйлы шибәр Исмаил йөрде. Исмаил бик акыллы, бик башлы егет иде. Беренче килгән көннән үк Сөмбелгә хәленнән килгәнчә булышты. Алар һәр вакыт янәшә утырдылар. Бергә китапханәгә йөрделәр, бергә ашханәдә ашадылар. Сөмбел аны чын иптәш, яхшы дус итеп кабул итте. Исмаил да Сөмбелне якын дусты итеп күрде. Шуңа Сөмбел аның янында үзен тыныч хис итте. Яңа ел җитәргә 2 атна калганда, Сөмбел ансамбль уйнаганын ишетеп, институтның актлар залына керде. Сәхнәдә җыр бию яраткан студентлар яңа елга әзерләнә иде. Сөмбел аларның уйнаганын ишек төбендә генә тыңлап торды. Үзенең дә шушы сәхнәгә чыгып җырлап карыйсы килде. "Җырларга килдеңме, биергәме?" дип сорап куйды көтмәгәндә берәү. "Мин җырларга яратам" дип әйткәнен үзе дә сизмичә калды Сөмбел. "Син кайсы яктан? Сөйләшүең башкортча." "Башкортстаннан" дип елмайды Сөмбел. "Мин Татарстан егете, Госман булам." Алар арасындагы танышлык шулай башланды. "Әйдә Сөмбел, җырлап күрсәт әле. Мин бит шушы ансамбльнең җитәкчесе. Әйдә, уялма" дип, Сөмбелне өстерәп дигәндәй сәхнәгә алып менде. Сөмбелгә микрофон бирде. Кызның кулына утлы күмер тоттырдылармы ни? Микрофонны кая куярга белмәде. "Ярый алайса, микрофонсыз гына җырла." "Уялма, монда бит син үзең генә. Менә бу якка карап җырла." Сөмбел тирән сулыш алып,
Үзенең көчле, иркен, матур тавышы белән залны яңгыратып җырлап җибәрде. Ул бер почмакка карап, онытылып, җыр аша эчендәге сагыш моңнарын бушатты. Сәхнә артындагылар аның моңлы тавышын ишетеп, кем җырлаганын карарга чыктылар. Сөмбел борылып карагач куркып китте. Кайдан чыкты бу халык дигәндәй аптырап Госманга карады. Гүзәлем, моңарчы кайда йөрдең син? Синең урының бит зур сәхнәдә. Башкортстанда гына үсә шул моңлы кызлар. Бүгеннән сине Сөмбел ансамблебезнең солисты итеп алабыз. Җырла, жәлләмә Ходай биргән тавышыңны. Мин синнән йолдыз ясыйм. Үрелеп буй җитмәслек йолдыз булырсың. Мин микрофон белән җырлый белмим. Аннары әзерләнергә вакыт та бик аз калды. Сөмбел, аңа гына калса курыкма, өйрәтербез. Яңа елга Сөмбел ансамбль белән җырларга 4-5 җыр өйрәнде. Концертны 30 декабрьгә билгеләделәр. Әнвәр абыйсының 50 яшьлек юбилее якынлаша иде. Сөмбел абыйсы белән апасына яңа ел кичәсенә чакыру кәгазе алып кайтты. Килегез, яме? Аннары бергә кайтырбыз. Син бүген бик серле, Сөмбел. Ни булды? Килгәч күрерсез. Концерт күлмәгем юк дигәч, берәүнең туй күлмәген алып килделәр. Күлмәк Сөмбелгә үлчәп теккән кебек бик килешле булды. Үзе бик матур, кар бөртегедәй ялтырап тора. Сөмбел ялгызы калгач матур итеп чәчен өеп куйды. Әзмәс буянды, иннек сөртте. Һәр вакыт джинсы костюм чалбардан чәчен бер толымга үреп йөрүче Сөмбелне бүген танырлык түгел иде. Госман Сөмбелне күреп телсез калды. Аны әйләндереп тә карады. Да, әйтәм бит синең урының зур сәхнәдә, гүзәлем. Госман да бик дулкынланды. Бүген ул ачкан яңа йолдызның беренче адымы. Халык ничек кабул итәр? Сөмбел пәрдә ярыгыннан гына абыйларын күзәтте. Абыйлары килгән, дуслары белән алдагы рәтләрнең берсендә концерт башлануын көтеп, үзара сөйләшеп утыралар. Сөмбел дулкынланды, битләре ут янды. Ансамбль уйнап, залны җылытты, халыкны җанландырды. Сөмбелгә дә чират җитте. Залда да, сәхнәдә дә утны сүндерделәр. Бары ай яктысы кебек аз гына яктылык калдырдылар. Шул чак ай яктысында таулар өстеннән очкан кошны хәтерләтеп, матур моңлы тавыш яңгырады. Җырга әкрен генә гитара кыллары кушылды. Сәхнәдә ак күлмәкле җырчы кыз күренде. Хей кошкаем, һаваларда очканда, күрдеңме йөрүзән белән Ирәмәлне? Йөрүзәнкәйдә яңгыр яуса, Ирәмәлдә кар ята. Шул ике тау арасында минем туган илкәем ята. Мин дә очар идем сезнең белән кошкаем. Йөрүзәннән хатлар килсә, кайт инде дип гөлкәем. Җыр бетте. Залда ут кабынды. Тынлык сакланды. Сөмбел беттем дип уйлап Госманга карады. Шул чак кемдер кул чаба башлады. Зал аңа кушылды. Сөмбелне сәхнәдән җибәрмичә кабат-кабат җырлаттылар. Алкышларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Мин бүген зур сәхнәгә беренче мәртәбә аяк бастым. Чыгуымның сәбәбе шушы көннәрдә әтием урынына калган абыем, студентларның яраткан укытучысы профессор Әнвәр Ибраһимовның туган көне. Аны чын күңелемнән туган көне белән котлыйм. Әнвәр абый, Галимә апа, барлык җырларым сезгә. Абыйсы белән апасына көтелмәгән бүләк булды. Алар яшьләнгән күзләрен сөрттеләр. Сөмбел укырга да, җырларга да, апасы белән эшкә йөрергә дә өлгерде. Шулай итеп, 2нче курс тәмамланды. Иптәшләре кайсы кая таралышып бетте. Тик Сөмбел генә җәйне эштә, өйдә үткәрде. Буш вакытларында улы янында булырга тырышты.
Улын теле ачылу белән абыйсы һәм апасына зур әти, зур әни дип әйтергә өйрәтте. Абыйсы белән апасының бәлки Сөмбел кияүгә чыгар да, баланы безгә калдырыр дип өметләнеп яшәүләрен башына китермәде. Арслановлар гаиләсендә дә тормыш үзгәрде. Җаны теләгән йылан ите ашаган, өйләнсәң өйлән инде дип Булатны өйләндерделәр. Бик гөрләтми генә туй ясадылар. Булатның хыялы тормышка ашты. Озын буйлы шибәр хатыны белән култыклашып кайтты, җитәкләшеп китте. Беренче мәлләрдә Булат бәхетеннән сөенеп очып кына йөрде. Ләкин тиз сүнде аның сөенеше. Йөрәгендә нишләптер җиңү быргылары яңгырамады. Аңа нидер җитми кебек тоелды. Күңел түре нидер эзләп актарынды. Шибәр Фәридә аз сөйләште, тыйнак кына елмайды. Кайнатасы белән кайнанасына Сөмбел кебек әткәй-әнкәй дип өзелеп тормады. Сез дип кенә эндәште. Альфис яңа җиңгәсенә бүре баласы кебек карады. Булат бу өйдә Фәридәнең Сөмбел урынын яулый алмавын сизде. Янып киеп тормыш алып барган, тәмле ашлар пешергән, һәр гаилә әгъзасына хөрмәт белән караган, елыйсы килсә дә елмаеп торган Сөмбелнең нәкъ каршысы иде шул Фәридә. Әтисе әллә Сөмбелне бик яратканга, Фәридәне бөтенләй өнәмәде. Таш курчак, көлә дә белми, чит кеше кебек сез ди бит, колхоз рәисе белән сөйләшәмени? Әткәй дисә, теле кырыр дип куркадыр инде. Сөмбел өйгә көлеп керсә кояш чыккандай була иде. Бу кайтса, кар яугандай өшетә башлый дип, Шәүкәт абый атна сайын тузынды. Булат әти-әнисенең салкын карашын күрми калмады. Үзе дә кай вакыт Альфис янына серле бүлмәгә кереп, элек бишек эленгән буш кадакка озаклап карап тора иде. Фәридә, шул бүлмәгә күчик, анда урын да иркенрәк, яктырак та. Тәрәзә төбендәге гөлләр бик матур дип әйткән иде. Булат шунда ук. Ул Альфис бүлмәсе. Тияргә ярамый дип каршы төште. Альфис безнең урында йоклар. Нигә бер үзенә шундый зур бүлмә? Бала киен килисең, диде Фәридә кырыгына. Аларның үзара сөйләшүләрен ишеткән Шәүкәт абый түзмәде. Килен кеше үз бүлмәсен үзе бизәргә тиеш. Альфиска тимәгез дип, өйдән үк чыгып китте. Гөлфия апа ни әйтергә дә белми каушап калды. Фәридә белән ул уртак тел таба алмады. Килене булай начар да түгел. Үзе бик шибәр дә. Ләкин нәрсәдер җитеп бетми бу балага. Сөмбел аның кебек шибәр булмаса да, үзенә тартып торучы ниндидер сөйкемле сөяге бар иде шул. Сөмбел белән Азаматны исенә төшереп, кайда йөрисез икән балаларым дип, еш кына елап та алды. Сөмбел киткәч, Байрас та канаты сынган кошка охшап калды. Өйгә кайтмас булды. Сөмбелне сагынып йөрәге әрнеде. Бер көнне үз-үзенә урын таба алмыйча, Альфис янына керде. Ул кергәндә энесе йокларга җыенган иде. Абыйсын күреп, «Кил, абый, менә монда ят. Менә бу апаның мендәре, иснәп кара әле» дип, аны үз янына чакырды. Юрганын ачты. Кара, апа күлмәген онытып калдырган. Кесәсендә Азаматның башлыгы. Иснәп кара әле. Апаның исе килә. Мин бу күлмәкне әни юмасын дип яшереп кенә саклыйм. Фәридә апа күрсә алып кияр дип куркам. Ул бит апа белән Азамат турында берни белми. Миңа әти белән әни ялгыш ычкындыра күрмә диделәр. Мин Сөмбел апаны шундый сагындым. Хәзер бу күлмәкне һәр вакыт яныма куям дип, күлмәкне рәтләп сузып салды да, юрган белән каплап куйды. Менә шулай дип, башын мендәргә салды. Бу күренеш Байрасны телсез калдырды. Тамак төбенә төер утырды. Я Ходаем, акылдан яздырма бу сабыйны. Кайда син, Сөмбел? Тизрәк әйләнеп кайтсаң иде.
Байрас инесен юатыр сүзләр тапмады. Аның башыннан сыйпады. Инесенең газаплануын күреп, нинди көчле Байрас та күз яшьләрен тыя алмады. Кайчандыр Сөмбел күз яшьләре түккән мендәр өстенә аның да күз яшьләре кушылды. Байрас ничә тапкыр адрес сорап Сөмбелнең әнисе Сония апа янына барды. Сония апа Сөмбелнең адресын бирмим, сорамада дип башын гына селкеде. Аптырагач әнисе Сөмбелгә Байрасының аны эзләве хакында хат язды. Сөмбелдән эзләмәсен, адресымны бирмә. Әни, башка миңа алар турында бер нәрсә дә язма, ишетәсем дә килми. Онытырга ирек бир, яраларыма тоз салма дигән җавап килде. Сония апа бу хатны Байраска укытты. Егет исә, мин көтәм әле апа, сине дә ялгызыңны ташламыйм дип, җае чыккан саен килеп йөрде. Яңа ел бәйрәменә хат белән бергә Азаматның 2 фотосы килде. Фотоның берсе Альфиска дип аталган. Артына туган көнең белән абыем дип язылган. Хатта Альфиска апасыннан дигән туган көн бүләгенең бәрәңге базында икәнлеге әйтелгән иде. Сөмбел әнисеннән фото белән шушы хатны Альфиска тапшыруын үтенгән. Сония апаны бәйрәм белән котларга дип Байрас та килде. Аның күзләреннән үк Сөмбел турында нинди дә булса сүз ишетәсе килгән аңлашыла иде. Сония апа түзмәде, хатны Байраска сузды. Ул фотоны күргәч бик сөенде. Тизрәк әниләрен, Альфисны шатландырырга ашыкты. Альфисның туган көненә дип бәрәңге базына яшерелгән тартманы ачуга, бөтен өйгә алма исе таралды. Тартмадан хат белән күлмәк чыккач, Альфисның шатлыгы эченә сыймады. Апасы аның туган көнен онытмаган иш. Азаматның фотосын кулдан кулга йылый-йылый үбә-үбә йөрттеләр. Язгы чәчү вакыты җитте. Байрас Сония апаның йорт курасын караштырып, бәрәңгесен утыртышып китте. Әйткәнне дә көтмичә, һәр эшне үзе белеп эшләде. Көзен исә пешәнен, утынын әзерләде, бөтен келәтне будай белән тутырды. Сония апа Сөмбелдән тагын хат алды. Конверт эчендә хат белән Сөмбелнең фотосы да бар иде. Сония апа күзләре талганчы кызының фотосын карады. Кабат-кабат хатны укыды. Мондый шатлыкны эчтә яшереп саклап буламыни? Кич белән Байрас килүгә, аның алдына Сөмбелнең хатын, фотосын куйды. Сөмбел югалмас. Алла теләсә, укып бетерүгә кайтыр дип сөйләнә-сөйләнә, чәй әзерли башлады. Байрас фотодан күзен ала алмады. Сөмбел шундый матур, шия төсле күлмәге кара чәченә бик килешә. Бәхетле булуы елмаюыннан сизелә иде. Укыган кеше янында надан шофер булып йөреп булмас дип, Байрас шул ук көнне Чиләбе инженерлар әзерләү институтының читтән торып уку бүлегенә укырга керде. Укыды да, эшләде дә. Хәзер инде Сөмбелнең тиз генә кайтмаячагы көн кебек ачык иде. Ул аның кайда икәнлеген белсә дә бармады. Сөмбел кайтуга, мин аңа тиң булырга тиеш дип, сабыр гына көтәргә булды. Альфисның чәчәкләре көзен бакча тутырып чәчәк атты. Ул бөтенесен апасы кушканча эшләде. Бакчага Фәридәнең кулын да тыктырмады. Үзе утыртты, үзе алды. Апасы кышын кайтса сыйлармын дип, алмаларны төреп тартмага тутырды. Булат та бу бакчаны бик ярата. Буш вакыты булган сайын карт алмагач төбендә утыра иде. Соңгы айларда ул гел моңсу йөрде. Бер көнне төшендә улын күрде. Улы биек кыяга менгән дә, төшә алмыйча әти, әни дип үзәк үздереп елый. Булат ничек үрелсә дә буе җитми, юата да алмый. Улым, елама дип уянып китте. Менә шуннан бирле ул үз-үзенә урын тапмый. Ише пуша, улын сагына башлады. Фәридә бала табар да барысы да онытылыр дип, үзен тынычландырырга тырышты. Ләкин нишләптер Фәридә генә авырга узмады. Фәридә, бала кирәк безгә. Өйләнешкәнгә 2 ел бит. Берәр малай алып кайтып бирер идең дип, Булат берничә тапкыр әйтеп карады. Фәридә генә, булыр әле, без яшь бит.
Кая ашыгырга? Бүлмә кечкенә дип җиңелчә җавап белән котылды. Фәридәнең гәүдәсе төз, матур. Култыклашып барганда аңа бик күп егетләр борылып карый. Булат моңа хәзер сөенмәде дә, киенмәде дә, колагыннан бала илаган тавыш китмәде. Әгәр әтисе хаклы булса, барлык кылган гамәлләре үкенечкә калса, Фәридәгә өйләнәм дип улын, Сөмбелнең яшьлеген корбан итте. Теләгенә иреште, аның хатынына күпләр кызыгып карый. Бәлки Булаттан көнләшәләрдер дә. Тик аның гына исе китми. Һәр кайткан саен әтисенең ни әйтергә теләгәнен күзләреннән күрә. Үзенең сүз башларга кыюлыгы җитми. Шулай да әтисе түзмәде. Улым, нәрсә булды сиңа? Җилкәләрең салынып төшкән, башың түбән иелгән. Кадерле әйберен югалткан кешедәй җиргә карап йөрисең. Инде теләгеңә ирештең, ялларың тормышка ашты. Тагын нәрсә җитмисең дип сорап куйды. Әти, йокларга ятсам, колагыма бала елаган тавыш ишетелә. Улымны бик сагынам. Син хаклы булгансың. Ниләр югалтканымны соң аңладым. Сөмбел җәй буе апасы янында эшләп, тәҗрибә туплап, 4нче курска килде. Укудан соң репетициягә йөгерде. Ул татар дөньясы йолдызлары Илһам Шакиров, Әлфия Абзалова җырларын бик яратып башкарды. Башкорт, татар концертлары килсә, берсен калдырмый аларга йөрде. Сөмбел үзе дә еш кына концертларда катнашты. Үзенә күрә кечкенә йолдызга әйләнде. Аның репертуары байыды, микрофон белән җырларга өйрәнде. Еллар аның тавышына көчле тембр өстәде. 5нче курсны бетергәч, ансамбль Үзбәкстан буйлап гастрольгә чыгып китте. Сөмбел авылга кайтырга юллык, күчтәнәчләр, бүләкләр алырлык акча булыр дип аларга кушылды. Госман аның фотосын зурайтып афиша ясатты. Өстенә зур хәрефләр белән Сөмбел дип яздырды. Төрле почмакка сибелгән татар-башкорт халкы аларның концертларын сагынып көтеп алды. Сөмбел җырлаганда алар туган якларына кайтып килгәндәй булдылар. Якыннарын сагынып еладылар. Җырчы кызның даны еракларга таралды. Ташкент, Фиргана, Сәмәрканд шәһәрләрендә аларга тамашачылар соравы буенча өстәмә концертлар бирергә туры килде. Сөмбел чит җирдәге татар-башкортның күплегенә аптырады. Мине монда ачы язмыш җилләре ташлады. Булар ничек килеп эләккән дип уйланды. Алар ай буе ил гизеп кайттылар. Акча Сөмбел уйлаганнан да күбрәк җыелды. Гаилә кассасына минем дә әзрәк өлешем керсен дип елмаеп, эшләп алган акчасын абыйсы алдына куйды. Кирәкми үскәнем, үзеңә булсын. Мин сезгә бурычлы абый. Әгәр кылган яхшылыкларыгызны акча белән генә бәхилләтә алсам, күпме булса да түләр идем. Абыйсы белән апасы бер-берсенә серле карап куйдылар. Сөмбел, без синнән бер нәрсә сорамакчы идек. Сез әллә нинди бүген, мин юктан нидер булмагандыр ич дип куркып тизрәк улын кулына алды Сөмбел. Сөмбел, син әле яшь, тормышың алда, кияүгә чыгарсың, тагын бала табарсың. Бәлки, Азаматны безгә калдырырсың, диде абыйсы. Үзе тирләп чыкты, кулларын уды, кая карарга белмәде. Без аны укытырбыз, зур кеше итәрбез. Бүтән җыйган байлыгыбыз аңа калыр. Булачак табиб бу сүзләрдән аптырап калса да, үзен бик тиз кулга алды. Әйдә улым, йокларга кирәк дип, улын 2нче катка үз бүлмәләренә алып менеп китте. Ул бүлмәсеннән төшкәндә, абыйсы белән апасы һаман шул килеш уйга батып утыралар иде. Сөмбел салмак кына сүз башлады. Әгәр кылган яхшылыкларыгыз өчен улымны сорыйсыз икән, башта минем җанымны алыгыз. Мин инде 2 тапкыр үлемнән калган кеше. 3нчесен күтәрә алмам. Мин сезгә ниләр кичергәнемне сөйләмәдем. Мине жәлләүегезне дә теләмим. Балам карында чакта 2 тапкыр үлем белән күзгә-күз очраштым. Мине караучы карт табиб, яраларың төзәлер. Тик башка балаң гына булмас. Берәр мөгъҗиза гына ярдәм итмәсә инде, диде. Бүлмәдә тынлык урнашты.
Бу вакытта эчесенә дә бик авыр иде. Баламны сагынып саргаермын. Нигә кирәк миңа ул диплом? Үзе яралы кеше кемгә ярдәм итә алсын? Туган ягыма кайткач, баламны сатып белем алдым диярменме? Аны бит анда әби бабасы көтә. Ничә ел сез минем өчен әти дә, әни дә булдыгыз. Азамат та сезгә оныгыгыз кебектер дип уйладым. Мин сезнең хәер-фатихадан башка китәргә җыенмыйм. Әгәр яхшылыкларыгызны башка бәясе юк икән, миңа бер йотым агу җитә. Бирегез агу. Аннан алырсыз баламны, дип сүзен тәмамлады Сөмбел авыр сулап. Юк, балам, алай диме. Зинһар кичер безне. Кичер без карт җүләрләрне, дип Галимә апасы Сөмбел алдына килеп тезләнде. Үзе елады, үзе Сөмбелне кочаклады. Син бездән китсәң ничек яшәрбез? Алар кочаклашып бик озак еладылар. Абыйсы да күзен аска яшерде. Ниһаять Сөмбел телгә килде. Мин бит аны сездән бөтенләй алып китмим. Әллә мин сезнең картлыгыгыз турында уйламый дисезме? Мин сезнең алда бурычлы. Син безнең хакта уйлыйсыңмы? Чынлапмы? Мәктәпне бетергәч, мин аны монда укырга китерермен. Укыр, эшләр, картлык көнегездә яныгызда булыр. Тик яхшы кеше генә булып үссен. Мин шулай уйлап йөри идем, абый. Сез бүген мине шаккатырдыгыз. Сездән мондый сүзләр көтмәгән идем. Кичер безне, Сөмбел. Без һәр вакыт сезне көтеп яшәрбез. Бу сүзләребез белән рәнҗеткән булсак, зинһар гафу ит, дип, абыйсы Сөмбелне кочаклап алды. Мин әйткән сүземдә торам, абый. Сезнең картлыгыгыз Азамат кулында булыр. Сез аны бик иркәлисез. Бездә аңа иркәләүләр ләкмәс. Ул чын ир булып үсәргә тиеш. Аның нәселе бик яхшы, чибәр кешеләр, дип елмайды. Бу сөйләшү ике якка да җиңеллек китерде. Алар бер-берләренә тагын да якынайдылар. Син искиткеч яхшы кеше, Сөмбел. Без сезне бик сагынырбыз инде. Сагынсагыз, безгә ешрак кунакка кайтырсыз. Әле бит тагын ярты ел бар. Ә мин иртәгә китүче кеше кебек сөйләшәм. Әйтүе генә җиңел. Өйгә кайтмаганга 6 ел. Мин бит хәзер бөтенләй икенче кеше. Киткәндә бала гына идем. Ә хәзер син тирә яктагы иң чибәр хатын. Үзең әле югары белемле табип та. Сөмбел, ачуланмасаң, бер сорау бирим әле. Улыңның әтисе кире кайт дип килсә, нишләрсең? Ул инде өйләнгән булырга тиеш. Ничек кенә булмасын, кирегә юл юк. Миндә аның мәңгелек истәлеге калды. Ул миңа шундый бала бүләк итте. Мин аңа үпкәләмим. Үткәнемә үкенмим. Мин яңа тормыш башларга җыенам. Алар шулай таң атканчы сөйләшеп утырдылар. Сөмбел әнисенә үзенең фотоларын, афишаларын җибәрде. Сабан туйга матур күлмәк яулык салды. Альфисны да онытмады, аңа дип күлмәк җибәрде. Посылканы алгач, әнисенең шатлыгы эченә сыймады. Сөмбелнең афишасы шундый матур, сокланып туя алмассың. Аның кызы шундый булганмы? Бу афишаны Байраска да күрсәтермен әле. Ул мескен һаман Сөмбелне көтә бит. Байрас баһадир инде хәзер. Ничә ел көрәшеп, сабан туй батыры булды. Андый чибәр егет тирә якта юк. Күп кызлар аның турында хыялланадыр. Ул гына берсен дә күрми. Үзен инженер итеп куйдылар. Киләсе елга укуын бетерә. Менә бит ул мәхәббәт кешене нишләтә. Сөмбел укый дип укырга керде. Сөмбел җырласа, мин көрәшәм дип көрәшкә чыкты. Барысы да мәхәббәт хакына. Мәхәббәт аны үрләргә үрләтте. Алар бер-берсеннән ерак булсалар да, икесе дә бу тормышта кирәкле, укымышлы кешеләр булырга теләделәр. Сания апа янына Байрас күбесенчә Сөмбелнең хатларын укырга килә иде. Аның ни әйтергә теләгәнен Сания апа ялварулы күз карашыннан ук аңлый.
Бүген дә егет килеп керүгә. Уф, Ходай биргән бит сиңа күзләрне. Җаныңны чыгарып салырсың. Менә кил, кара дип көлеп, түр-якның ишеген ачты. Сания апа Сөмбелнең афишасын олы рамга куйган иде. Байрас үзенең зур гәүдәсе, киң җилкәләре белән бөтен ишекне каплады. Ул бик озак кына афишага карап торды. Аннары әкрен генә якын килеп, фотодагы Сөмбелнең иреннәрен, чәчләрен бармаклары белән сыйпап карады. Әйтерсең, ул сурәтне түгел, Сөмбелне иркәли иде. Байрас күзләрен йомды. Авыр итеп сулап куйды. Сания апаның карап торуын сизгәч, уңайсызланып тышка ук чыгып китте. Әйдә, кер инде, чәй ичик дип, Сания апа аның артыннан чыкты. Сания апа, әгәр Сөмбел кияүгә чыгып калса, мин ничек яшәрмен? Мин бит аны гына көтеп, өметләнеп яшим. Башкача булыр дип уйларга да куркам. Сания апа елмаеп, 1 елдан кайтам дигән, менә, хатын укы, шунсыз барыбер китмәссең, диде. Байрасның йөзе яктырып китте. Матур итеп көлеп куйды. Аның күзләре, син генә минем хәлемне аңлыйсың, Сания апа, дия иде кебек. Югары уку йортларында укулар тәмамланды. Сөмбелнең чыгарылыш кичәсе килеп җитте. Диңгез төсендәге тукымадан бик матур озын күлмәк тектеләр. Укуын тәмамлавын котлап, абыйсы белән апасы алтын чылбыр һәм алтын беләзек бүләк иттеләр. Алар дүртәүләшеп, киенеп ясанып, институтның актлар залына киттеләр. Зал шыгрым тулы иде. Ата-аналар балаларының шатлыгын уртаклашырга дип килгәннәр. Кичәге студентлар бүген югары белемле белгеч исемен алачак. 3 кызыл дипломның 2-се Сөмбел белән Исмаилга биреләчәк. Шатлыктан Сөмбелнең күзләре яшьләнде. Ул янында торган Исмаилга карап елмайды. Исмаил да елмайды. Аның кичкенә кулларын үз учына алды. Менә шушы кызыл катыргы эчендә 6 ел гомер. Бу 6 елда ниләр генә булмады. Сөенечләр, көенечләр, йокысыз үткән төннәр, бәхетле мизгелләр. Сөмбел диплом алганда әнисен искә төшерде. Их, хәзер әнисе янында булса, кызы өчен ничек сөенер иде. Аның бөтен дөньяны яңгыратып, килегез, күрегез, мин югалмадым, авырлыкларны җиңеп чыктым дип кычкырасы килде. Диплом тапшыру тантанасыннан соң Сөмбел ансамбль белән чыгыш ясады. Укытучыларына рәхмәт йөзеннән аларга багышлап иң матур җырларын башкарды. Соңгы җыры ахырында кәрзин белән чәчәкләр күтәреп сәхнәгә Исмаил менде. Чәчәкләрне Сөмбелнең аяк астына куйды да, бер сүз әйтми төшеп китте. Галимә артында утырган берәү: "Мескен, 6 ел Сөмбелне бөркет кебек саклады. Кем өчен саклады? Хәзер нишләр?" дип пышылдады. Әйе, Исмаил белән Сөмбелгә хушлашыр вакыт җиткән иде. Алар икәү дусларыннан аерылып бакча буйлап киттеләр. Тирә-як чәчәккә күмелеп утыра. Төнге һавада аларны хуш исе аңкый. Сихри бер дөнья. Исмаил сүзен ничек башлап җибәрергә белми аптырады. Сөмбел дә бүген сүзсез иде. Алар 6 ел буе бергә йөрделәр. Баксаң, укудан башка берни турында сөйләшкәннәре булмаган икән. Исмаилның 6 ел буе күңел түрендә әйтелми саклаган сүзләре бик күп. Ул аны бүген әйтергә тиеш. Алар фонтан янындагы эскәмиягә килеп утырдылар. Сөмбел, син үзең аңлыйсыңдыр. Без бүген мәңгегә аерылышабыз. Без башка бер кайчан очрашмаячакбыз. Рөхсәт итсәң, мин сиңа бик күп нәрсәләр әйтер идем. Сөмбел елмаеп аның күзләренә карады. Әйт, Исмаил, әйт. Йөрәгеңдә калмасын, барысын әйт. Син беренче тапкыр укырга килгән көнеңне хәтерлисеңме? Мин беркем белән аралашмый идем. Син килеп кергәч, аякларым үзеннән үзе синең янга китереп утыртты. Дин шәригать буенча чит хатын кызга кагылырга ярамый. Мин сине 6 ел үземнән, башкалардан сакладым.
Сиңа гашыйк булучылар күп иде. Син аларны якын китермәдең. Миннән егетләр телсез мүкләк шәүлә дип көлделәр. Бәлки син дә шулай уйлагансыңдыр. Әгәр күзләремә карасаң, сине ничек яратуымны күрер идең. Гашыйк икәнлегемне белсәң, башкаларны куган кебек мине дә кире кагарсың. Дуслыгыбызны үзәрсең дип хисләремне тырышып яшердем. Син мине дустың итеп санадың. Ә минем сиңа гашыйк бер ир икәнлегемне башыңа да китермәдең. Синең янәшәңдә булу, сине башкалардан яклау, сине ярату минем өчен зур бәхет иде. Көн җитсә, тизрәк синең яныңа ашыгам. Иелгәндә чәчләрең битемә тиеп китсә, үземне утта янгандай хис итәм. Сине шашып иркәләүдән үземне көчкә тыеп калам. Сиңа берәрсе кагылса, мин аны шунда ук кыйнап ташлаган булыр идем. Син минем фәрештәм. Кешеләр бу дөньяга сыеша алмыйлар. Сугышалар, нидер бүлешәләр, кан кыялар. Әгәр минем илем мондый гөл бакча булса, иртәләр шулай тыныч булса, мин сиңа тәкъдим ясар идем. Сине бәхетле итәр өчен мин әллә ниләр эшләргә әзермен. Кызганыч, мин сиңа берни бирә алмыйм. Илемдә сугыш, кан, җимерелгән шәһәрләр. Юньле больницалар юк. Синең шикелле гүзәл затлар андый тормышта яшәргә тиеш түгел. Сөмбелнең йөрәге сыкрап куйды. Ул да аның кебек газап чиккән. Ә кыз аны аңламаган. Сөмбел Исмаил каршысына килеп басты. Куе кара бөдрә чәчләр, куе кара сакал, куе кара кирпекләр һәм матур ачык көрән күзләр. Сөмбел Исмаилны мәңгегә исендә калдырырга теләгәндәй, бик озаклап карап торды. Хушлашу сәгатьләре якынлашканнан якынлашты. Икесенең дә күзләре яшьләнде. Аерылышыр вакыт җитүен бөтен күңелләре белән тойдылар. Сөмбел аның чәчләрен сыйпады. Тозлы күз яшьләре куе сакал арасына кереп югалды. Кирәкми, газапланма дип, Сөмбел Исмаилның башын күкрәгенә кысты. Йыла, уялма. Мәхәббәт ул газап. Мин аның утларында бер яндым. Аның дәвасы вакыт, диде. Аның битен куллары белән тотып күзләренә карады. Ходай сине үзе сакласын. Сугышлар бетәр, илләр арасында юллар ачылыр. Син тагын килерсең. 10 елдан соң 1 июль көнне без синең белән шушында очрашырбыз. Исеңдә тот. Мин сине көтәрмен. Син минем иң якын дустым дип күзләреннән үпте. Исмаилга авыр иде. Алар бит каникулга түгел, гомерлеккә аерыла. Сөмбелнең учларын кайнар күз яше яндырды. Минем кечкенә кенәри кырчыгым, Худайдан сиңа бәхет сорармын. Бакчада әкрен генә сызылып таң атты. Кошлар таңны сәламләп, узышмактан җыр суздылар. Алар икесе дә шушы гөл бакчаны исләрендә калдырырга теләп, тирә-якны күзәттеләр. Исмаилга бу матурлыкны, тынычлыкны, Сөмбелне ташлап, җимерек Иран хәрабәләренә кайту бик авыр иде. Бу бакчага 10 ел үткәч, сөйләшкән вакытка Сөмбел килер. 3 көн, 3 төн көтәр ул үзенең дустын. Ләкин кара бөркете генә килмәс. Сугыш бөркетләрне дә аямый шул. Бөркетләр оча һаваларда, оялары текә кыяларда. Дускайыма барып, чәчкә салыр идем. Каберләре кайларда. Сөмбел дә туган якларына кайтырга җыенды. Аэропортка 2 олы чемодан, сумкалар белән килде. Апасы юл буе елап барды. Азамат аның күз яшьләрен сөртте. Зурәни, елама, мин сиңа хат язармын дип юатты.
Сөмбел үзенең 6 ел элек бер нәрсәсез шул баланы күтәреп килүен исенә төшерде. Ул вакытта абыйлары үз канатлары астына сыендырмаса, ялгыз башы кая барып төртелгән булыр иде икән. Ходай аңа йөзе белән борылды. Җитәр бу балага газапланырга дип кызгангандыр күрәсең. Август уртасы, пишән вакыты. Әнисе пишәндәдер мөгаен. Самолет аларны туган якка, Урал таулары аша Чиләбе шәһәренә китереп төшерде. Ул автобус белешеп тормады, аэропорт янында торучы таксиларның берсе белән авылына кайтып китте. Туган авылына якынайган сайын ныграк дулкынланды. Әнисе ничек каршылар дип уйланды. Кояш байып килгәндә, такси сөмбелләрнең ачык капкасы алдына килеп туктады. Сезне капка ачып каршылыйлар. Кычкыртып тавыш биримме? Диде таксист. Кирәкмәс. Алар безне көтмиләр дип, Сөмбел акчасын түләде, машинадан чыкты. Әйберләрне капка төбенә бушаткач, таксист китеп барды. Сөмбел керергә ашыкмады. Тирә-ягына каранды. Туган авылы һавасын сулады. Азамат әнисенең итәгенә тотынып, таныш булмаган җирне күзәтте. Киң эшләпәле берәү ишек алды уртасында торган йөк машинасыннан сарай башына пишән ата иде. Ул кинәт артка борылып карады. Аларны күргәч эшеннән туктап калды. Бераз карап торды да, сәнәген кадап җиргә сикерде. Һәм әкрен адымнар белән аларга таба килә башлады. Ул эшләпәсен салгач кына Сөмбел аны танып телсез калды. Байрас, син монда нишләп йөрисең диясе килде. Теле әйләнмәде. Беренче тапкыр күргәндәй карап тик торды. Азамат аптырап бер әнисенә, бер каршында торган зур гәүдәле абыйга карады. Абый эндәшми. Аның әнисенә карап тора. Ул әкрен генә күз карашын Азаматка күчерде дә, аның алдына чүгәләде. Азамат, кайттыңмы? Кил миңа дип кулын сузды. Азамат каршы килмәде. Кызыксынулы күзләре белән Байраска карап көтмәгәндә, "Син минем әтиемме?" диде. Сөмбел улының сүзләреннән сискәнеп китте. "Улым." Байрас аңа әйтеп бетерергә ирек бирмәде. Эндәшмә дигәнне аңлатып кулын күтәрде. Бер кулы белән күкрәгенә баланы кысты. "Әйе, улым, мин синең әтиең." Сөмбел бу сүзләрне ишетеп баскан урынында катып калды. "Байрас!" Байрас дәшмә дигәндәй каты итеп Сөмбелнең кулын кысты. "Мин сине шундый сагындым, улым", дип баланы кулына алды. "Әниеңне үбеп алыйк әле, мин аны да бик сагындым", диде дә Сөмбелне күкрәгенә кысып, маңгаеннан үпте. Азамат бер кулы белән әнисен кочаклады да матур итеп көлеп җибәрде. Ул ике яктан икесен кочаклап, шуп-шуп үбеп алды. "Әтием, мин сине бик сагындым. Ә бу зур машина кемнеке? Минем машинага утырасым килә." "Байрас, нишлисең син? Ул бит бала, алай ярамый", диде Сөмбел күз яшьләренә төелеп. "Ярый, мин сезне 6 ел көттем", диде дә борылып Азамат белән машинага таба китте. "Сания апа, кунаклар кайтты." Бу кызу эш вакытында нинди кунаклар дип сөйләнә, Сөмбелнең әнисе килеп чыкты. Капка төбендә чемоданнар арасында әле һаман зиһенен җыя алмый басып торган Сөмбел әнисен күргәч елап җибәрде. Әллә аптыраудан, әллә әнисен бик сагынуын аңлаудан, әнием дип үкседе. "Сөмбел, балакаем, син түгелмесең?" дип әнисе кызын кочаклап алды. "Бала кайда?" Әнә Байрас янында. Әнисе оныгына таба йөгерде. Ик арада нишләргә белмәде. "Әйдә, балам, нишләп һаман анда торасың?" Байрас эндәшми генә чемоданнарны ишек төбенә китереп куйды. "Сез өйгә керегез, мин пешәнне үзем атып бетерермен. Ә син, улым, шунда утырып тор. Әнә, рулен боргала." Бер йөк пешәнне сарай башына ничек тутырып бетергәнен үзе дә сизми калды. Йөрәге шатланып, ул кайтты дип типте. "Улым, эш бетте, әйдә, икәү мунча кереп чыгыйк", дип Азаматны үзе белән мунчага алып китте. Жан тартмаса кан тарта. Бала аңардан читенсенеп тормады, сөенде, көлде.
Аның көлүләре әнисенекенә, күзләре әтисенекенә охшаган иде. Әти, син мине машинага утыртып йөртерсеңме? Минем зур машинада бердә йөргәнем юк, диде Азамат, Байрасның муеныннан кочаклап. Йөртәм, әлбәттә, иртәгә үк. Син бүген кем белән йоклыйсың? Синең белән инде, улым. Алар шулай сөйләшә юындылар. Сания апа кызы белән оныгы кайту шатлыгыннан елады да, көлде дә, ашыга-ашыга өстәл әзерләде. Сөмбел әнисенә булышып йөрсә дә, уйлары капка төбендә иде. Әни, миңа нишләргә? Ник балага мин синең әтиең, диде ул. Мин хәзер ничек аңлатыйм, башымда эшләми. Байрас монда нишләп йөри? Син, балам, ныклап уйла. Андый егетне көндез шәм яндырып эзләсәң дә табалмассың. Байрас сине ничә ел көтте. Башта мин дә каршы килдем. Ул әнә шулай үз өенә кайткан кебек килә. Бар эшне үзе белеп эшли. Синең хатларны укып сөенә. Ул сине бик ярата, кызым. Бәхетеңә каршы килмә. Ни сөйлисең син, әни? Кеше ни дияр? Алар бит бер туганнар. Кешеләрме? Мондый егет асылын кире каксаң, жүләр диярләр. Азамат белән Байрас мунчадан кайттылар. Байрас керүгә, без юкта ни сөйләштегез дигәндәй Сөмбелгә карап куйды. Сөмбел ничектер каушап калган, үзен чит кешеләр арасында кебек тота иде. Алар бергәләшеп чәй иштеләр. Азамат, мин әти белән йоклыйм дигәч, Сөмбел сискәнеп китте. Ул авызын ачарга өлгергәнче Байрас: "Әбисе, без улым белән теге бүлмәгә кереп ятыйк", дип, Азаматны үзе белән алып кереп китте. Сөмбел аптырап ни әйтергә белми әнисенә карады. Курыкма, кызым, Байрас нишләгәнен яхшы аңлый. Ул кичне Сөмбел әнисе белән аш бүлмәсендә бик озак сөйләшеп утырды. Таң алдыннан гына йокларга ятты. Иртән ул уянганда, Азамат белән Байрас урыннарында юк иде. Сөмбел йөгереп ишек алдына чыкты. Әнисе кызының куркынган йөзен күреп, Байрас Азаматны үзе белән алып китте. Озакламый кайтырлар дип тынычландырырга ашыкты. Төшке аш вакыты тирәләрендә капка төбенә өр-яңа кызыл Жигули машинасы килеп туктады. Машинадан кара костюм чалбар кигән, зәңгәр күлмәгенә килешле галстук таккан Байрас төште. Ул бу костюмда искитмәле чибәр һәм дәрәҗәле егет асылы иде. Бу инде майкадан йөргән озын чәчле гади генә шофер түгел иде шул. Яңа гына мунчадан чыккан Сөмбел озын чәчләрен җилдә киптереп маташа иде. Аларның күз карашлары очрашты. Азамат әнисенә ашыга-ашыга үзенең күргәннәрен сөйли. Тик улының сүзләре генә Сөмбелнең башына керми. Байрас аңа якынрак килеп басты. Ул аны кочаклап алыр кебек иде. Ләкин үзенең хисләрен тыеп кала алды. Безгә икәүдән икәү генә сөйләшергә кирәк. Мин эштән соң кайтырмын, диде дә борылып чыгып китте. Кич баланы йоклаткач, Байрас Сөмбелне елга буена чакырды. Алар әкрен адымнар белән елга буена төштеләр. Сөмбелнең бала чагы шушы елга буенда әрәмәлектә үтте. Кышын малайлар белән кәшәкә суктылар, җәен күлмәк итәге белән балык сөзделәр. Әрәмәлек киңәеп киткән. Елга гына элек ничек акса, хәзер дә тыныч кына кичке тынлыкны бозып шелтер-шелтер ага. Байрас әкрен генә Сөмбелнең чәч талымнарын кулына алды. Сөмбел исә кайчандыр дусты, туганы булган, авыр чакта һәр вакыт ярдәм иткән Байрас янында үзен ничек тотарга белмәде. Сөмбел, син киткәнче үз хисләремне әйтергә өлгермәдем. Мин сиңа беренче мәртәбә күргәннән бирле гашыйк. Синең абыйны яратуыңнан көнләштем. Син һәр вакыт миңа карап елмая идең. Мине шушы елмаюларың белән нинди газапларга салуыңны аңламадың. Хәер, мин сиңа әйтеп карадым. Син генә барысын шаяруга әйләндердең, дип, аны үзенә таба борды. Аның күзләренең матурлыгы бозны түгел, ташны да эретер иде. Сөмбел үз уйларыннан куркып калды. Байрас иелеп аның татлы йомшак иреннәреннән үбеп алды. Беләсеңме, шушы иреннәргә бер генә кагылсаң иде, дип, күпме хыялландым мин.
Хәзер инде бу иреннәрне туйган чүбәшәкмен. Мин аларга бер кемне кагылдырмаячакмын. Ул аны тагын үпте, иркәләде. Сөмбел инде ир-ат кулының нинди булуын да оныткан иде. Байрасның көчле куллары, назлы иреннәре аның башын әйләндерде. Күкләргә менгерде, суларга салды. Ул хәзер өлгергән хатын. Ул да иркәләүләргә сусаган икән бит. Байрас аны җибәрергә ашыкмады. Аның калтырауын сизеп, көчле куллары белән күкрәгенә кысты. Сөмбел, минем хатыным, тормыш юлдашым бул. Мин сине бер кайчан рәнҗетмәм. Әти-әни кебек тату яшәрбез. Мин сине үлгәнче яратырмын, дип пышылдады. Аның кайнар сулышы Сөмбелнең битен, колакларын, чәчләрен яндырды. Сөмбел, бәлки син дә мине бер вакыт яратырсың. Мәхәббәтемне кире какма. Мин сине бик бәхетле итәрмен. Сөмбел үз-үзен кулга алырга, тынычланырга тырышты. Байрас, мин моңа әле әзер түгел. Әллә өнем, әллә төшем, аңлый алмыйм. Кайткан көнемнән бирле син мине үзеңнең сүзләрең белән гаҗәпләндерәсең. Булай булыр дип башыма да китер алмадым. Мин киткәнгә барыгыз да шатлангансыздыр дигән идем. Сине дә күптән өйләнгәндер дип уйладым. Син мине ашыктырасың. Уйларга да мөмкинлек бирмисең. Байрас, алай ярамый, сез бит туганнар. Булат ни дияр? Сезнең арагызга керәсем килми. Минем аркада ике туганның дошманлашуын теләмим. Әткәйләр ни дияр? Алар әйтәсен әйттеләр инде. Булат өйләнде, теләгенә иреште. Әти безгә күптән үзенең хәер-фатихасын бирде. Әти-әни сине бик ярата, сагына, кайтуыңны көтә. Минем кебек, диде дә, тагын Сөмбелне үбә башлады. Алар бу таңны су буенда бергә каршыладылар. Иртән Сөмбел әкрен генә улы янына кереп ятты. Байрас эшкә китте. Ул бүген бик бәхетле, буй җитмәс хыялы тормышка ашты. Ул бүген беренче тапкыр үзе яраткан иреннәрне үпте. Төштән соң Байрас тәмле әйберләр күтәреп кайтты. Әйдә җыен, әтиләргә кайтабыз, диде. Үзе ярдәм итегез инде дигәндәй Сания апага карап куйды. Әйе шул, барып кайтыгыз, кодаларның күңеле булыр дип, Сания апа каршы килмәде. Азамат, бабайларга барабызмы? Анда сине әбиең, абыең көтә. Барабыз, әни әйдә бабайларга барыйк инде. Сөмбел аптырап, бүген үкме, диде. Ул Байрас тагын бер мөгез чыгармагае дип курка иде. Бүген, диде Байрас кире чигенергә урын калдырмыйча. Ярар җыеным, чыгып торыгыз. Байрас Азамат белән Сания апаны Сөмбел кире уйлаганчы дип, тизрәк алып чыгып китәргә ашыкты. Әби, булыш миңа, Сөмбел курка, ә минем бер көндә көтәсем килми. Хәер-фатихаңны биреп җибәр. Мин барыбер аңа өйләнәм. Сөмбелнең әнисе елмаеп баш какты. Ул риза иде. Сөмбел киенеп чыккач, Байрас соклануын яшермәде. Азамат, әниең шундый чибәр. Әгәр күрсә, безне Сукыр мулла да гашыйк булыр. Әйе, аның каршында элекке ябык кечкенә Сөмбел түгел. Уртача гәүдәле бик сөйкемле яшь хатын иде. Өстенә кигән зәвыклы, кыйммәтле киемнәре, иелгән чәче, биек үкчәле аяк киеме, булар барысы аны затлы хатын итеп күрсәтә иде. Байрас Сөмбелне үз янына алга утыртты. Азамат артта басып барды. Аңа бөтен әйбер яңа, кызык, юл буе сөйләде, көлде. Сөмбел ахунга якынайган саен дулкынланды. Куллары калтырады, аяклары хәлсезләнде. Кызыл капканы узганда ул төшеп кире йөгерер хәлгә җиткән иде. Байрас аның хәлен тоеп кулын кысты. Тынычлан, барсы да яхшы булыр. Мин синең белән, син минем белән, дип елмайды. Шулаймы улым? Юк, Байрас, диде Сөмбел куркып. Алай димә, аңламаслар. Син үзеңдә нишләгәнеңне аңламыйсың. Бер йортка ике тапкыр килен булып төшмиләр. Мин риза түгел. Бу сүзләрдән Байрасның кәефе кырылса да сиздермәде. Менә алар Байрасларның тыкрыгына килеп җиттеләр.
Байрас капка төбенә килеп туктауга, каты итеп кычкыртты. Кемдер капканы ачты. Машина ишек алдына кирип туктады. Машина каршында басып торган Булатны күреп, Сөмбел куркып калды. Йөзе аппак кагаз төсенә кирде. Ул да Сөмбелне танып, баскан урынында тора таштай катып калды. Байрасның йөрәген көнчелек уты яндырып үтте. «Әйдә, улым, килеп җиттек», диде ул. Үзе Сөмбелдән күзен алмады. Азаматны күтәреп машина өстенә бастырып куйды. «Әткәй, кил әле монда. Күрегез, кем кайтты безгә?» Шәүкәт абый нидер сизенеп абына сөртенә машина янына килде. Бер улына, бер балага текәлде. Бала аңа эндәшми генә карап торды да, үрелеп Байрасны кочаклады. «Әти, бу кем?» «Бу синең бабаң. Исәнләш, исемеңне әйт». «Исәнме, бабай? Мин Азамат». «Исәнме, улым? Кайттыңмы? Без сине бик сагындык. Бигрәк зур үскәнсең», диде бабасы тамагына утырган тиенне йотып. «Кил әле үземә, әбиеңә күрсәтим». Бакчага җыелган халык баланы кулдан кулга йөртеп сөйде. Машина янына килеп баскан яшь үсмер Сөмбелгә текәлеп карап тора башлады. Сөмбел аны танып, «Сылтанай» дип пышылдады. Альфис абыйларына охшап, озын буйлы, бик шибәр егет булып үскән. Сөмбелнең машинадан чыгарга көче җитмәде. Аяк-куллары аңа буйсынырга теләмәде. Күзләреннән яшь акты. Моны күреп, Альфисның аны кочаклап елыйсы килде. 16 яшьлек егеткә күз яшен күрсәтү уят тыелганга, ул кинәт борылып, бакчалар артына ук чыгып китте. Шәүкәт абый килеп машина ишеген ачты. «Әйдә, кызым, өйгә керик», дип Сөмбелгә кул сузды. Аның үзенең дә Сөмбелгә кушылып елыйсы килде. «Сөмбел балакаем, кайттыңмы?» дип Гөлфия апа да йөгереп килеп җитте. Аны кочаклап бакчага алып керде. Фәридә берни аңламыйча читтән генә барысын күзәтеп торды. Булаттан «Бу кемнәр?» дип сорагач, ире ни әйтергә белмичә сарайга кереп китте. Йорттагы хәлләр аны бик нык тетрәндерде. Аңа үзен кулга алырга кирәк иде. Улы үскән, Сөмбел үзгәргән, матур хатын булган. Хәзер улы аңа кем дияр? Әле ишетәселәре алда булган икән. Булат әзрәк тынычланып башкалар янына чыкты. Аны күрүгә, бала «Бу абый белән танышмадым» дигәндәй, «Әти, бу кем?» дип Булатка күрсәтеп сорап куйды. Шәүкәт абыйның йөрәге әрнеде. Байрас башта каушап калса да сиздермәде. «Таныш бул, улым. Бу Булат абыең», диде абыйсының күзләренә карап. «Ике әти булмый бит инде», дип өстәде. Булатның башына күсәк белән суккандай булды. Йөзе аппак агарды. Әйткән сүз аткан ук. Кайчандыр Байрас аңа бу баланы көчләп такты. Булат исә аны матур хатынга алыштырды. Ә хәзер рөхсәт тә сорамыйча тартып алды. Булатка Азаматның абыйсы булудан башка чара калмады. Сөмбел Альфисны эзләп бәрәңге бакчасына чыкты. Ул бер пичмакка утырган, кул арты белән күз яшьләрен сөртә иде. «Альфис, сылтаным», диде апасы аның алдына тезләнеп. «Үскәнем, син нинди зур егет булгансың», дип Альфисны кочаклады. «Әллә миңа үпкәң зурмы? Эндәшмисең дә. Азамат белән дә күрешмәдең. Мин аңа синең хакта бик күп сөйләдем. Ләкин сине булай җиткән егет итеп күз алдыма да китерә алмадым. Апа, мин сезне һәр елны көттем. Чәчкәләреңне саклап үстердем. Ә сез бик озак кайтмадыгыз. Бүген сезне күргәч югалып калдым», дип Альфис күз яшьләрен сөртте. «Мин сезне бик сагындым». Байрас энесенең хәлен аңлап, Азаматны күтәреп бакчага керде. «Менә бәләкәй абыең. Ул сине кечкенә вакытыңда гел күтәреп йөрде. Синең белән уйный иде». «Ә ул ник елый?» «Ә син аны юат, кочакла, улым, сөйләш».
Без әбиең янына керәбез. Сөмбел белән Байрас аларның икесен генә калдырып бакчадан чыгып киттеләр. Булат хатынына «Җыен, киттек» диде дә машинасына чыгып утырды. Фәридә иренә каршы килмәде. Булатка юл буе сәер кунаклар турында сораулар яудырды. Ләкин сораулары җавапсыз калды. Ире аны ишетмәдеме, яисә ишетеп тә дөресен әйтергә көче җитмәдеме? Әйе, Сөмбел белән кайчан да булса очрашырга тиеш иде ул. Ләкин булай түгел бит. Сөмбел үзгәргән. Кыска чәчле, кыска итәкле, сыерчык кебек челтерәп торган кечкенә Сөмбел хәзер йомшак кына үз дәрәҗәсен белеп кенә сөйләшүче сөйкемле ханым булган. Энесе аның улын тартып алды. Байрас мондый адымга барыр дип башына да китермәде бит ул. Киткәч оныткандыр дип уйлады. Ачыктан-ачык берни сорамады. Сөмбелне каян табып алып кайткан? Улы кайда булган? Ничек үскән? Эх, язмыш агач башыннан йөрми шул. Кеше башыннан йөри. Сөмбел Гөлфия апа тирәсендә кайнашты. Икәү сөйләшеп туя алмадылар. Байрас каядыр барып кайтты. Үзе читтән генә Сөмбелне күзәтте. Әтисе икенче көнне: «Улым, нишләргә уйлыйсың? Сөйләштеңме? Ризамы?» дип сорады. Юк, ризалашмый. Абыйдан читенсенә ахыры. Безне дошманлаштырудан курка. Сөмбел хаклы, улым. Аны күргәч, абыеңның йөзе аппак булды. Ул үзенең кемне югалтуын аңлады. Әгәр Фәридәне айырып, кире Сөмбелне алырга теләсә... Байрас бу хакта уйламаган иде. Юк инде, әти. Мин Сөмбелне 6 ел көттем. Минем ничек газаплануымны үзегез күрдегез. Абыйның 2 ятып бер төшенә дә кермәде. Өйләнү белән онытты. Яшәсен үзенеке белән. Мин Сөмбелне беркемгә бирмәячәкмен. Шушы 2 көн эчендә өйләнмәсәм, исемем Байрас булмасын, диде каты итеп. Әти, миңа сезнең хәер-фатихагыз кирәк. Калганында минем эшем юк. Без риза да ул. Сөмбел риза булмаса нишләрсең? Анысын үзем хәл итәрмен. Миңа бары 2 көн кирәк. Шәүкәт абзый улын яхшы белә. 2 сөйләргә дә яратмый. Әйткән икән, эшләми дә калмый. Шәүкәт абыйларда 2 көн кунганнан соң Сөмбел кайтырга җыенды. Гөлфия апа, тагын бер көнгә генә калыгыз инде. Аннары Байрас илтеп куяр дип ялварса да, Сөмбел ризалашмады. Юк, әнкәй, без кайтыйк. Күрештек, сөйләштек, әни дә көтәдер. Байрас эш кешесе, аны борчып тормыйбыз. Капкадан чыгулары булды, тузан туздырып Байрас кайтып туктады. Тиз генә машинадан чыкты. Улым, кая җыендыгыз дип Азаматны күтәреп алды. Әбигә кайтабыз, диде бала. Син, улым, әби бабаң янында өйдә калып торырсың. Без әниең белән шәһәргә барып киләбез, дип Азаматны кире өйгә алып кереп китте. Байрас улын калдырып чыккач, машина янында аптырап басып торган Сөмбелгә ачулы итеп карап, "Утыр машинага", дип алгы ишекне ачты. Сөмбел кузгалмагач, ялт итеп кулына күтәреп машинага утыртты. Машина үрә басарга җыенган ат сыман сикереп куйды да, авыл урамын тузанга күмеп, шәһәргә таба җилдерде. Байрас, нишлисең син? Чапма, диде Сөмбел куркып. Байрас, нишлисең син? Чапма, диде Сөмбел куркып. Байрасның күзенә ак-кара күренмәде. Үзе бер нәрсә дәшми, иреннәре кысылган, күзләре утта яна. Авылдан нинди тизлек белән чыгып китсә, шулай шәһәргә килеп керде. Машина зур яңа бина каршына килеп туктады. Байрас Сөмбелне кулыннан җитәкләп бина эченә өстерәде. Тукта, кая чабасың, егасың бит. Ник дәшмисең? Байрас аны җиңел генә кулына күтәреп алды. Алдындагы ишекне этеп ачты. Бүлмәдә утырган хатын куркып сикереп торды. Байрас, "Менә без килдек, кая кул куярга?" дигәч, теге хатын кабаланып өстәлдә яткан китапка төртеп күрсәтте. "Куй шунда имзаңны", диде Байрас Сөмбелне идәнгә бастырып. Сөмбел аптырап кагазгә карады. Байрасның сүзләренә буйсынып, аның артыннан берни аңламыйча кул куйды.
Ханым ашыгып өстәлгә аларның паспортларын китереп салды. Аларны нәрсәдер уңайыннан котлады. Байрас рәхмәт әйтеп документларны алды. Сөмбелне ничек күтәреп кергән булса, шулай алып чыгып машинага утыртты. Бираздан яңа төзелгән 5 катлы йортның ишек төбенә килеп туктадылар. Байрас Сөмбел ягындагы ишекне ачты. Аны машинадан суырып кына алды да, кулына күтәреп кызу-кызу 3нче катка күтәрелде. Сөмбелне кулыннан төшерми генә бер фатир ишеген ачты. Алар бер бүлмәле фатирга килеп керделәр. Монда тормыш итәр өчен кирәкле бөтен нәрсә бар иде. Байрас аны бүлмә уртасында торган диванга әллә утыртты, әллә ташлады. Һәр хәлдә Сөмбелнең башы муеныннан ычкына язды. Байрасның ни өчен аны шулай песи баласы кебек бергәләп йөртүен аңлый алмады. Байрас бу мизгелдә яралы зур хайванга охшап калды. Бүлмә буйлап арлы-бирле йөри башлады. Аның күзләре ачулы, йөзе җитди. Сөмбел куркып аны күзәтте. Байрас кинәт йөрүеннән туктады. Аңа борылып, "Беләсеңме кем син?" дип сорап куйды. Аның бу ачулы сүзләреннән Сөмбел диванга ныграк сеңә төште. Беләм дигәндәй аптырап баш какты. "Юк, белмисең. Җан корты син. Теге вакытта качып китеп күпме кешене елатканыңны, кайгыга салганыңны беләсеңме?" "Юк, белмисең. Әти-әни синең өчен борчылып, 1 елда 10 еллык картайды. Салкын кыш көнендә аш килеш бала белән кайда йөри дип борчылдылар. Һәр көн кайтуыңны көттеләр." Альфис сабый гына иде. Байрас каяндыр Сөмбелгә таныш бер халат тартып чыгарды. "Менә моны таныйсыңмы? Ул сабый шушы күлмәкне 3 ел кочаклап йоклады. Әни юса исе бетә дип яшереп саклады. Акылдан язмасын дип куркып, 3 ел шушы халатны үземдә сакладым. Мин дә сине көтә-көтә акылдан язар дәрәҗәгә җиттем", диде дә халатны Сөмбелгә атты. Сөмбелнең гаҗәпләнүдән күзләре түгәрәкләнде. "Син киттең. Барысын оныттың. Әниеңнең күпме күз яшьләре түгүен дә күрмәдең. Мин 6 ел буе аның янында сине көттем. Син укый дигәч, сиңа тиң булыйм дип мин дә укыдым, эшләдем. Син кайтуга дип кичкенә булса да шушы ояны әзерләдем. Ә син минем бөтен хыялларымны таптап, тагын качарга җыендыңмы? Син минем бөтен җанымны ашап бетердең." Ул ачу белән бүлмә ишегенә китереп сукты. Ишектә тишек калды. Үзе кухняга чыгып китте. Аннан чәйнек шалтыраган, савыт сабау атылган тавыш ишетелде. Кинәт фатирда тынлык урнашты. Йөрмә ничек башланды, шулай тынды. Байрас ишек янына килеп басты. Башы ишек кашагасына җитә язып тора. Җилкәләре ишек киңлеге. Янәшә бассак, аю белән тычканга охшыйбыз икән дип уйлады Сөмбел. Үзе бер Байраска, бер ишектәге тишеккә карады. Байрас аның күзләрендә курку күреп, аяк очына идәнгә килеп утырды. Туфлиләрен салдырды. Кыл кебек тартылган Сөмбел иске халатын күкрәгенә кысты. Байрас моңсу гына елмайды. "Кич кайткач, мин дә аны шулай күкрәгемә кысам. Мин бит сау сәламәт ир егет. Миңа син үзең кирәк. Куркыттым, гафу ит. Башка алай эшләмәм. Шулай да әгәр киткән булсаң, мин сине табып, йомшак җиреңне каеш белән ярган булыр идем. Зинһар качма. Минем сине дә, үземне дә бәхетле итәсем килә." Ул Сөмбелнең кечкенә кулларын үзенең көрәк кебек кулларына алды. Күзләренә карап, аның бармакларын үпте. "Син бер кайчан да минем хатыным булганга үкенмәссең. Чын күңелеңнән мине ирең, балаңның атасы итеп кабул ит. Әгәр аңлаган булсаң, без ЗАГСта язылышып чыктык. Паспортыңда акка кара белән Арсланов Байрасның хатыны дип язылган. Син минем законлы хатыным. Минем бик матур туй ясыйсым. Сиңа ак күлмәк кидерәсем килгән иде. Синең карышуыңнан, сине югалтудан курыктым. Сөмбел, яшик бергә. Әйт берәр нәрсә. Ник дәшмисең?" Кесәсеннән кечкенә алтын балдак чыгарып, Сөмбелнең бармагына кидерде. "Мин сине бик яратам. Гомерлек юлдашым бул.
Әгәр ярата алмасаң, балдакны шушы өстәлгә куеп китәрсең. Мин барысын шуннан аңлармын. Ул кесәсеннән икенче алтын балдак чыгарып Сөмбелгә сузды. Сөмбел уйланып, аңа карап торды да, балдакны кулына алды. Әгәр мине үткәннәр белән битәрләмәсәң, мондый тишекләр ясамасаң, мин сиңа яхшы хатын булырмын, диде. Байрасның бармагына ул биргән балдакны кидерде. Син тугрылыклы ир булсаң, балдагыңны бармагымда үлгәнче саклармын, дип, үзе дә җиңел сулап куйды. Байрас бер мәлгә аптырап калды. Ул Сөмбелдән тиз генә мондый сүзләр ишетермен дип уйламаган иде. Аның күзләре ялтырады. Ак тешләрен күрсәтеп елмаеп җибәрде. Шатлыгы эченә сыймады. Ул хатынын кочагына алып яратып үпте. Назга сусаган ике йөрәк ләззәт дөньясына чумды. Көчле ирнең кайнар сулышы Сөмбелне яндырды. Тылсымлы куллар аны йолдызларга алып менеп китте. Башы әйләнде. Ул үзен мәңгегә шушы кулларга тапшырды. Икәүләшеп, ләззәт чишмәсеннән йотлыгып су эчтеләр. Көн үтеп, төн җитте. Төн узып, тагын яңа көн туды. Байрас уянды. Ак мендәрдә кара озын чәч көлтәсенә уралып йоклаган хатынына сыкланды. Аны уятудан куркып, тыныч кына уйланып ятты. Менә нинди татлы була икән ул, озаклап көтеп алынган мәхәббәт. Сөмбелне кочагына алу турында күпме еллар, күпме көннәр хыялланды. Хыялда бер, тормышта бөтенләй икенче төрле. Дөрес, ул 27 яшенә җитеп, суфи булып утырмады. Хатын-кызның төрлесен күрде. Ләкин ул бүген бер нәрсәне аңлады. Бу дөньяда һәр кешенең үз пары бар икән. Шул парны табарга кирәк. Ул ялгышмады. Юкка гына Сөмбелне 6 ел буе көтмәде. Үзенең хисләрендә адашмады. Ул моны бөтен җаны тәне белән тойды. Иртәме соңмы, Сөмбел үткәннәрен онытыр. Ул да бәлки аны яратыр. Байрасның хатынына баштан аяк карап сокланасы килеп, әкрен генә өстендәге юрганын тартты. Хатынының матур тәне ачылган саен, аның күзләре янды, сулышы ешайды. Йөрәген шатлык хисе биләп алды. Менә ул көтеп алган мәхәббәт. Иренең күз карашын тоеп Сөмбел дә уянды. Үзенең шәрә ятуын абайлап, тизрәк юрган астына чумарга ашыкты. Байрасның елмаеп ятуын күреп, оялудан бите кып-кызыл булды. Көнме, төнме икәнен аңларга тырышты. Юрган астыннан ике күзен генә ялтыратып, «Байрас, вакыт күпме? Ник уятмадың?» диде. Байрас хатынына карап көлде. «Тагын 4 көн ятсак, минем ялым бетә, җаным». «Ни сөйлисең син? Әткәйләр безнең монда ни белән шөгыльләнеп ятканны белсә, ни уйлар? Уяты ни тора? Ничек күзләренә күренербез?» «Бәләкәй түгелләр, нишләп ятканны аңлыйлардыр. Алар да бер-берсен ярата». «Ни сөйлисең син? Әткәйләр белсә?» «Соң шул әткәйләр белгәнгә без туган бит инде. Үзең хатын-кызлар табибы түгелмесең?» дип хәйләкәр елмаеп, Байрас аның юрганын тартты. «Бүген безнең гаилә тормышына аяк баскан беренче көнебез. Миңа синең янәшәңдә булу, йоклау бик ошады. Картаеп бабай булгач та синең белән шулай йоклармын. Син әле ир белән хатын арасында нинди матур мизгелләр булуын белеп бетермисең. Бу институтны мин сиңа үзем укытырмын, Сөмбел ханым. Алда гомер озын әле» дип сөйли-сөйли, аның чәчләрен таратты. «Син бүген тагын да матуррак күренәсең» дип күкрәгенә кысты. Алар авылга икенче көнне кичен кайттылар. Сөмбел кайнана кайнатасы алдында үзен ничек тотарга белмәде. Гаепле бала кебек аларның күзләренә күтәрелеп карарга ялды.
Гөлфия апа нидер сизенеп, аны үз бүлмәләренә алып керде. Ни булды, балам? Йөзең качкан дип текәлеп карады. Сөмбел башын аска иеп утыра бирде. Нәрсә дип әйтим? Ул мине пси баласы урынына бер ни әйтмичә анда-монда булгап йөртте дә, без язылыштык, син минем законлы хатыным дип фатирына алып кайтты, диде Сөмбел башын күтәрмичә пышылдап. Мин берни эшли алмадым, әнкәй. Кешедән уят. Бер йортка 2 тапкыр килен булып килгән диярләр. Булат ни дияр? Хатыны ни дияр? Ул бит мине күрә алмаячак. Гөлфия апа көлеп куйды. Эй, килен, Байрас атасына охшаган шул. Әйтсә эшләми калмый инде. Аталары мине дә шулай алып кайткан иде. Байрас белән югалмассың. Кешедә эшең булмасын. Син безнеке, бала безнеке, без шат кына. Без моны атаң белән күптәннән көттек. Шулай булгач, текле аякларың белән килен дип, аркасыннан сөйде. Шәүкәт абый Байраска ничек дип ымлады. Яхшы, диде шатлыктан авызы колагына җиткән улы. Маладис патлис дип елмайды әтисе. Алар бер-берсен тиз аңладылар. Иртән Сөмбел уянганда Байрас эшкә киткән иде. Ул аптырап тирә-ягына күз салды. Барысы шул чаклы тиз булды. 4 көн эчендә кияү табып тормышка чыкты. Ничек булса да, гаилә тормышын башлап җибәрергә кирәк. Сөмбел беренче эш итеп хәленнән килгәнчә фатирга ремонт ясады, яңа матур пәрдәләр элде, матур гөлләр утыртты, идәнгә келәмнәр җәйде. Аш бүлмәсен тәртипкә китерде. Сәмәркандтан алып кайткан җәймәләр һәр җиргә матурлык өстәде. Ире кайткан вакытка һәр вакыт тәмле ашы әзер, чәй янына кыймагы пәрәмәче пешкән була. Байрас аның шул кадәр эшне бер үзе башкара алуына гаҗәпләнде. Сөмбел фатирны гөл бакчасы ясады. Байрас хәзер буш вакыты булган саен өенә кайтырга атлыгып тора. Элек ашханәдә ашап кайта, диванга ятып телевизор карый да йоклый иде. Ялгыз яшәгән көннәрен искә төшереп, ничек яшәгәнмен икән дип уйлый. Сөмбел беренче 2 атнаны фатир белән генә шөгыльләнде. Азамат исә авылда бабасы янында булды. Булат Сөмбелне күргәннән соң үзенә урын тапмады. Эштән кайтышлый энесе янына кереп чыгарга булды. Ул аларны кайдан тапкан? Улы ни өчен аңа әти дип дәшә? Барысын да җентекләп сорашырга уйлады. Шундый уйлар белән ул ишек тимәсенә басты. Борынына әллә нинди тәмле исләр килеп бәрелде. Ишек ачылып китте. Кайттыңмы дип елмаеп Сөмбел каршы чыкты. Алар бер-берсен күреп сискәнеп куйдылар. Ярый әле эштән кайтып килүче Байрас аларны бу авыр хәлдән коткарды. Нәрсә абый аптырап торасың? Кер дигәнгә, алар икесе дә караклыкта тотылгандай куркып киттеләр. Әйдә кер. Ой, нинди тәмле исләр чыккан. Үле башыйсы килә. Абый, өстеңне сал, түргә уз. Чит кеше кебек торма инде дигәч, Булат кыяр-кыймас эшкә узды. Энесенең фатиры танырлык түгел иде. Өйдә әкрен генә ниндидер көй уйный. Бүлмә якты да, караңгы да түгел. Кичке ут яндырылган. Чын-чынлап мәхәббәт уясы. Булатның йөрәген әллә үкенеш, әллә көнләшү кистереп үтте. Байрас абыйсын, әйдә абый, кичке аш ашап алыйк, аннары иркенләп сөйләшербез дип, аш бүлмәсенә алып керде. Сөмбел мул итеп табын әзерләгән. Өстәлдә кыздырылганы да, пешкәне дә, яшелчәсе дә бар. Алар сөйләшмичә ашадылар, тәмле пәрәмәчләр белән чәй эчтеләр. Табынны җыештыргач, Сөмбел зур бүлмәгә чыкты. Байрас аның артыннан ишеген япты. Абый, күрәм, син Сөмбелне монда очратып аптырап калдың. Без язылыштык, үзең күргәнчә хәзер бергә яшибез. Теге вакытта өйгә алып кайтып утыртсам да, син аңа өйләнергә теләмәдең. Хәзер миңа үпкәләмә. Минем сезнең арада ярәштерүче булып йөрисем килми. Ул китеп бармаган булса, теге вакытта ук өйләнә идем. Белмәдем димә. Мин сиңа аны яратуымны күптәннән әйтә килдем. Хәзер минем үткәннәргә кире кайтасым килми. Син дә үткәннәрне оныт. Сөмбел минем хатыным. Мин аны бик яратам. Ә ул сине? Белмим. Бәлки кайчанда булса яратыр. Синнән соң янып бетмәгән булса.
Азамат сиңа ни ишенә тиди? Син минем әтиме диде. Әйе дидем. 6 яшьлек сабыйга синең яшьлек хаталарыңны ничек аңлатыйм инде? Абый, ничек бар, шулай калсын. Сөмбелнең башка баласы әллә була, әллә юк. Хәтерләсәң, теге вакытта карт доктор аңа бала табарга ярамаячак диде. Менә хәзер 2безгәме, 4безгәме бер бала. Ә син улың белән аралаш, курыкма. Сөмбел каршы килмәс. Фәридәң үткәннәрең турында беләме? Юк, белми. Без капчыкта ятмый, бер тишеп чыгар. Син аңа дөресен сөйлә, озакка сузма. Кешедән ишетсә яхшы булмас. Булат алардан соң гына кайтып китте. Күңел пичмагында кабынган кечкенә өмет чаткысы бик тиз сүнде. Ул соңга калды. Сөмбелнең өе чиста, жылы, үзе ягымлы, пешергән ашлары тәмле. Алар икәү генә яшәгәч, Фәридә кайнар ашлар сирәк пешерә. Күбрәк коры сары белән тукланалар. Сөйләшер сүзләре дә юк. Әкренләп бер-берсеннән читләшә баралар. Сөмбелнең җылы өеннән соң үзенең өе шыксыз, җанны салкын ишеткәндәй тоелды. Ул Алла урынына табынган, тыйнак, йомшак, күп сөйләшми, кычкырып көлми торган Фәридә белән яши башлагач, аңарда ниндидер ирелек, салкынлык сизде. Барысы да ул көткәнчә булмады. Күңеле нидер эзләде, кемнедер көтте. Сөмбелгә килеп кагылуга, ул кабынып китә, башын югалта. Сөмбел аңа бөтен җаны тәне белән җавап бирә. Алар сүзсез аңлашалар иде. Теге вакытта, мунчада, хатаны төзәтергә 2 сүз җитә иде. Булатның йөрәге кысылып куйды. Сөмбел белән йөргәндә, кая барып керәсең? Шунда бәйрәм, уен, көлке, шаян сүзләр иде. Бер кайчан юкка барга үпкәләмәде. Фәридә юк өчен үпкәләп, аны айлар буе янына җибәрми, сөйләшми интектерде. Шуңа да Булат ярамаган сүз сөйләп, хатынын үпкәләтүдән куркып яшәде. Бала булса, сөйләшер, уртаклашыр сүзләре булыр, аларны үзара бәйләр иде. Ә булай, бүген ул энесеннән кайтканда, тормышының ничаклы җансыз һәм буш икәнлеген аңлады. Фәридә янына җылы юрган астына кирип ятты. Җылын алмады. Кайда ялгыштым соң дигән уй башыннан чыкмады. Үкенерсең, улым, Сөмбел яхшы хатын булачак. Юкка рәнҗетәсең дип, әтисе ничә тапкыр кисәткән иде. Менә хәзер шуның әҗерен җыя. Әтиләре Фәридәне Сөмбелне яраткан кебек ярата алмадылар. Аларга салкын гына сез дип дәшүче, эшкә артык исе китми торган Фәридә белән әткәй-әнкәй дип өзелеп торган, кешеннән килгән барлык эшне җимертеп эшләүче Сөмбел арасында җир белән күк аермасы иде шул. Әтиләренең Фәридәне ачыктан-ачык өнәмәүләрен күреп, Булатның йөрәге әрнеде. Йортта Сөмбелнең урынын берәү дә алыштыра алмый иде. Бу хакта кычкырып әйтмәсәләр дә, һәр вакыт сизелеп торды. Сөмбел белән еш очрашырга туры киләчәк. Бер түбә астында ничек яшәргә? Эх, теге вакытта әтисен тыңлаган булса, кайчандыр Сөмбелне елатса. Хәзер үзе елый. Ачы яшьләр ирнең мендәрен чылатты. Абыйсы киткәч, Байрас Сөмбел янына керде. Ул тәрәзәдән кичке урамга карап тора иде. Байрас сиздермичә хатынын күзәтте. Беләсе иде, Сөмбел ниләр уйлый икән. Бәлки ул әле һаман Булатны яратадыр. Түзәргә кирәк, аны оныттырыр өчен ул барысын да эшләячәк. Сөмбел елыйдыр дип үзенә таба барды. Алар сүзсез генә бер-берсенә карашып тордылар. Сөмбелнең карашлары берни аңлатмый. Анда бушлык. Үткәннәргә кире кайту юк, Байрас. Син мине ашыктырма. Вакыт бир. Сөмбел 2-3 атнадан эшкә чыгарга җыенды. Байрас, мин эшкә урнашырга уйлыйм. Теге вакытта үзем яткан больницага барып карыйм әле. Урын булса, шунда эшләр идем.
Өзім елтірмін. Сені ақ халаттан, ақ башлықтан көз алдыма да кетіре алмайым. Миңа бүгін үк іш бермейлер иш. Әлі көріп тұярсың. Түннәрін қойыныңнан алып шығып кете башласалар, ник үйлендім дейерсің. Мен сеннен туймам. Сен генә миннән туйма дип, Байрас хатынын алдына утыртты. Мен әлі сені көріп тә туймадым. Кешін кем мені елмайып қаршы алыр? Төшкі ашны өйдә ашарға өйрәнеп біткән идем. Ашханәнекен күрәсем дә килми. Ашау бір сәбәп кенә. Сені көндіз кайтып бір яратып китсәм, эш сәгате тизрәк үткәндәй була. Мин бит сине өйдән чыгуга сагына башлыйм. Ярый, ул кадәр арттырма. Төн җитмәгән сиңа. Юк, җитми, сөеклем, җитми, диде ир хатынының колак яфракларын үбә-үбә. Мин югалган 6 елның һәр көне өчен синнән үч алачакмын. Эшкә барасы булмаса, өйдән бөтенләй чыкмас идем. Шулай синең белән генә ятар идем. Аның күзләре ялтырады. Тыны кайнарланды. Үзе халат бавын тарткалады. Байрас, сабырсыз, ялтыратма күзеңне. Майорлап ашаган песигә охшыйсың, дип көлде Сөмбел. Аның үзенә дә бу тормыш ошый башлаган иде. Икенче көнне Сөмбел бик матур итеп тегелгән йон костюм, ак кофта, биек үкчәле туфлиләрен киеп, көзге каршына килеп утырды. Ул бизәнү әйберләрен сирәк куллана. Кайчак бизәнәсе килеп көзге каршына килә. Көзгедән үзенең сүрәтенә карый. Тән тиресе кара, кашы калын, кирпеге куе озын. Иреннәре әле кызыллыгын югалтмаган. Ни сөртергә белми, шулай да ярар дип көзге каршыннан китә. Бүген дә көзге каршында озак утырмады, ире янына чыгып, шулай барсам ярыймы дип сорады. Минем янга мондый чибәр хатын килсә, бер сүзсез эшкә алыр идем. Байраска хатынының киенүе, кыланышы бик ошый. Ул аны больница ишеге төбенә кадәр китерде. Сөмбелнең дулкынлануын сизеп, кулыннан тотты. Аның күзләренә карап, тынычлан, барысын да оныт. Мин сине шушында көтәрмен дип, ишек төбендә басып калды. Сөмбел баш табиб бүлмәсен эзләп китте. Теге вакытта кемнең кайда утырганы исендә калмаган. Хәер, аның кайгысы түгел иде. Бүген ул больницага икенче кеше күзлегеннән карады. Чиста, яңа гына төзәтү эшләре беткән ахыры дип уйлана, баш табиб Власов Юрий Петрович дигән язулы ишек янына килеп туктады. Ишек шакып керергә рөхсәт сорады. Өстәл артында утырган Сәркатип аның кем булуы белән кызыксынды. Миңа Юрий Петровичны күрергә кирәк, эш буенча. Мин аның күптәнге танышы, диде Сөмбел. Сәркатип баш табиб янына кирип китте. Бераз торганнан соң чыгып, "Кирегез", диде. Бүлмәдә яше 60-тан узган, чәче кыелып беткән, шулай да әле нык гәүдәле, бик җитди Юрий Петрович утыра иде. "Исәнмесез, Юрий Петрович", диде Сөмбел елмаеп. "Мине танымыйсыздыр инде. Сез мине 2 тапкыр үлемнән коткарып калдыгыз", диде дулкынланып. Власов аңа текәлде. Күзлегендә салып карады. "Хәтерләмим шул. Бәлки, искә төшерерсез. Күпләрне үлемнән коткарырга туры килә. Мин 6 ел элек бик авырлык белән бала таптым. Аңарчы да 1 ай бу больницада ятып чыгарга туры килгән иде. Берәр вакыт мин сезгә карточкамны күрсәтермен. Сез мине һич шиксез исегезгә төшерәчәксез. Сез минем янымда бик күп вакыт уздырдыгыз. Үткәннәрне искә төшерәсем килми. Аның ни кадәр куркыныч булганлыгын мин хәзер генә аңладым." Сөмбелнең күзенә яшь тулды. Карт табиб нидер исенә төшерергә тырышып, маңгаен җыерды. "Сез хаклы. Карточкагызны карасам, исемә төшәр иде. Куркыныч булганлыгын ничек аңладыгыз?" Сөмбел бит очларын чыкырайтып, бик матур итеп елмайды. "Мин хәзер сезнең коллега." Ишектә ак халатлы бер ханым күренде. "Юрий Петрович, кул гына куегыз әле", диде. Доктор "Кирегез" дигәнне аңлатып янындагы урындыкка күрсәтте. Каршыга утырган ханым Сөмбелгә карап куйды. Сөмбел аны танып елмаеп җибәрде. "Исәнме, Римма? Әллә син дә танымыйсың инде?
Юрий Петрович та оныткан. Хәзер әйтәм, Булатның хатыны бит син. Исемә төште, Сөмбел. Мин Булат хатыны түгел. Шулай да тануың өчен рәхмәт. Риммочка, миңа аның карточкасын табып китер әле. Һич хәтерли алмыйм. Хәтерләр идегез дә. Ул бик үзгәргән. Чәчләре кыска, үзе ябык, кечкенә иде. Сез аны бер ай депрессиядан чыгара алмадыгыз. Башта 3 көн комада ятты. Бала табарга да безгә китерделәр. Соңга калып китергәнгә бик авыр операция ясарга туры килде. Ул тагын үлем белән көрәште. Бер әби аның яныннан да китмәде. Менә хәзер исемә төште. Сезне Верочка саклады. Без бит аның белән бер йортта яшибез. Күрешкән сайын сезне искә ала идек. Соңгы вакытта гына сирәк очрашабыз. Ширли ул. Аның янына бардыгызмы әле? Юк шул. Менә бүген барырга җыенам. Минем кайтканыма әле 2 генә атна. Шул арада да бик күп вакыйга булды. Һич вакытым җитмәде. Борчылмагыз. Мин аны ташламам. Безгә нинди йомыш белән килдегез? Юрий Петрович, миңа эш кирәк. Сез миңа теге вакытта бик ошадыгыз. Шуңа күрә мин дә сезнең юлны сайладым, дип, ул аның алдына үзенең кызыл тышлы дипломы белән характеристикасын чыгарып салды. Юрий Петрович дипломны ачып карагач, сызгырып җибәрде. Дипломны кат-кат карады. Характеристиканы җентекләп укып чыкты. Риммочка, бу элекке Сөмбел түгел. Ул хәзер югары белемле хатын-кыз табибы. Минем коллегам Сөмбел Харисовна. Мондый юнәлеш буенча яхшы хирургны күптән эзли идек. Катлаулы операция сардай хатын-кыз хирургыбыз юк. Безгә килүегезгә бик шатмын. Бүген үк кадрлар бүлегенә кирип, документларыгызны тапшырыгыз. Әгәр язылганнар чынлап та хак икән, сез минем уң кулым булырсыз. Менә бит авырлыклар кешене нинди сайлау алдына куя. Кемдер сынып юкка чыга, көчлеләр усаллашып, тормышта кимсеткәннәргә үч итеп, чыбык очына ябышып булса да югарыга үрмәли. Мин синең белән чын күңелдән горурланам. Кем уйлаган сине шундый чибәр ханымга әйләнерсең дип? Ышануы да кыен. Син кабат чәчәк аткансың. Ак юллар сиңа коллега дип басым ясап әйтте доктор. Римма Сөмбелне больница ишек алдына кадәр озатып чыкты. Сөмбел, сине югалган дип тә, кайтып киткән дип тә сөйләделәр. Кайларда булдың соң син? Укырга киттем. 6 ел укыдым. Менә хәзер кайттым дип сүзен төгәлләргә өлгермәде, яннарына Байрас килеп басты. Бәй, Байрас, нишләп йөрисең монда? Хатынны алып килдем. Эшкә аласызмы үзен дип, Сөмбелнең биленнән кочаклап алды. Римма телсез калды. Дөрес ишеттемме дигән сыман аларга карап куйды. Абыйсының хатынына өйләнде микәнни? Байрас аның уен укыгандай. Ул теге вакытта да минем хатын иде. Мин аны укырга гына җибәргән идем бит. Әйдә, матурым, эшең беткән булса өйгә кайтабыз дип, хатынын җитәкләп алды. Сөмбел эшкә чыкты. Беренче көннәрдә Юрий Петрович аның һәр эшен сынап күзәтеп торды. Коллектив Сөмбелне яратып кабул итсә дә, көнләшүчеләр аз булмады. Юрий Петрович аны үз яныннан ерак җибәрмәскә тырышты. Операция көннәре графигы алдан төзелә. Сөмбел өчен кайбер җиңел операцияләргә аерым график төзеделәр. Тәҗрибәле табиб яшь коллегасының беренче операциясен үзе карап торып ясатты. Яңа уку бетереп кайткан димәссең. Сөмбел операцияны чиста һәм үз-үзенә ышанып эшләде. Сөмбел Галимә апасының кул астында мондый операцияларны аз эшләмәде. Шуңа күрә аның тәҗрибәсе башкаларга караганда күпкә югары иде. Юрий Петрович атна буе бөтен операцияларны Сөмбелдән ясатты. Үзе аның күзәтүчесе генә булды. Кыю тотына дип уйлады ул Сөмбел турында. Булай дәвам итсә, озакламый миңа алмаш булачак. Сез бик кыю башладыгыз, Сөмбел Харисовна. Хуплыйм.
Булай оста эшләргә кем өйрәтте? Минем укытучыларым бик әйбәт, тәҗрибәле табиблар иде. Аннары 3нче курстан мин апам янына больницага йөри башладым. Төнге сменада ул мине операция ясау серләренә өйрәтте. Җәйге каникулда аның янында эшләдем. Соңгы курста бигрәк тә яман шешләр өстендә эшләргә туры килде. Бик яхшы, Сөмбел Харисовна, мин сезнең эшегездән канәгать. Алар авыр операцияларга бергә әзерләнә башладылар. Бер көнне Сөмбелне кабул итү бүлмәсенә чакырттылар. Ул ашыгып беренче катка төште. Байрасны күреп, нидер булган дип куркып куйды. Байрас, ни булды? Курыкма, берни булмады. Сине ак халаттан күрәсем килде дип, ул хатынын бер читкә тартты. Сагындым. Ни сөйлисең, әле 12 генә бит. Мин 8дә үк сагынган идем. Сөмбелне кочаклап үпте дә, көлә-көлә чыгып китте. Чыгышлый, синең шибәр табиб, диде. Байрасның кыланмышларына Сөмбел әкренләп ияләшеп килә. Ире аны бер күрү өчен, я бер үбәр өчен көннең теләсә кайсы вакытында килеп китәргә мөмкин. Сөмбел белән Байрас Верочканың хәлен белергә бергә бардылар. Карчык аларның өйләнешкәннәрен ишеткәч аптырамады. Мин шулай буласын белә идем, диде. Сөмбелнең кайтуына шатланып туя алмады. Ул бик картайган. Сугыш елларындагы салкын тидерүләре дә эссез калмаган. Аяклары авыртканга урамга сирәк чыга икән. Сөмбел эштән кайтышлый аңа укол ясый, ашарга ризыклар алып керә башлады. Мин синең алда гомерем буе бурычлы, Верочка. Мин сине үлгәнче ташламам, диде күңеленнән. Азамат мәктәпкә укырга керде. Байрас, бәләкәй бит әле, тагын 1 елдан бирербез дип караган иде. Азамат укый яза белә, Әнвәр абыйсан укырга язарга, шахмат уйнарга өйрәтте. Буе җиткән, башы бар, әйдә укысын дип Сөмбел ризалашмады. Тормыш шулай дәвам итте. Кем укыды, кем эшләде. Сөмбелнең эше никадәр катлаулы икәнне Байрас та аңлый иде. Сөмбел эшли башлау белән аларга телефон керттеләр. Төннең теләсә кайсы вакытында чакыртып, я килеп алдылар. Ул төннәрдә Байрасның күзенә йокы кермәде. Операцияләрнең төрлесе булды. Уңышлысы, уңышсызы. Кайбер көннәрдә борчылудан Сөмбелнең тамагына бер кабым ризык үтмәде. Баштарак яшь табибны күреп кайбер авырулар. Бигрәк яшь, ничек ясар дип куркып, операциядан баш тарттылар. Барысы да Власовтан ясатырга чират торды. Әйе, Юрий Петрович районда билгеле кеше, танылган табиб. Син аларга үпкәләме? Килер бер вакыт, сиңа да чират торырлар. Син үз эшеңнең остасы. Озакламый мин лаеклы ялга китәрмен. Сәламәтлек артыгын эшләргә кушмый. Бил, тез авырта, арка сызлый. Хәер, бу һөнәри чиребез. Кешене дә алыйбыз, үзебезгә чират җитми. Шулай итеп, бу хуҗалык миннән соң сиңа калачак дип, карт табиб яшь коллегасын тынычландырды. Сөмбелгә больницада авылдашларын, классташларын очратырга туры килде. Аны күреп барысы аптырашта калды. Власов белән эшләүенә ышанмадылар да шикелле. Сөмбел һәр көнне кайтыр алдыннан үзенең авырулары янына кереп, хәлләрен белешеп чыгуны гадәткә алды. Бүген дә кайтып киткәнче операция ясаткан ханым янына керергә уйлады. Кичен авырулар янына хәл белергә туганнары, дуслары җыела. Хатынның үзен яхшы хис иткәнен күреп сөенде. Шәфкать туташына кирәкле күрсәтмәләрне биргәч, иртәгә операция булачак авыру янына керде. Палатада Фәридәне күреп, икесе дә каушап калдылар. Сөмбел тиз генә үзен кулга алды. Исәнме, Фәридә? Нәрсә булды? Менә сеңлемне операциягә салдылар. Сөмбелне күреп, авырулар җанланып киттеләр. Исәнмесез? Хәлләрегез ничек? Диде Сөмбел барысын күздән кичереп. Фәридәнең елап шешенеп беткән сеңлесен күреп, аны тынычландырырга ашыкты. Ни булды? Ник елыйбыз? Кем рәнҗетте дип шәшеннән сыйпады, пульсын санады. Миңа операцияны яңа укып кайткан яшь бер хирург ясаячак икән. Минем 2 балам бар. Үтереп куйса, балаларымны кем карар дип үкседе яшь ханым.
Сөмбел сүзнең үзе турында икәнен бик тиз аңлап алды. Туктагыз әле. Ул яшь хирург берәрсен үтергәнме әллә? Ник алай куркасыз? Анысын белмим, ләкин мин аңардан операция ясатырга теләмим. Сөмбел сабыр гына аның тынычланганын көтте. Биттеме инде? Елап туйдыңмы? Хәзер мине тыңла. Мин Юрий Петрович белән сөйләшермен. Операцияны ул үзе ясар сиңа. Тынычлан. Борчылырга ярамый. Операцияның уңышлы чыгуының 80% авыруның үзеннән тора. Сез үзегезгә үзегез ярдәм итәргә тиеш. Сезнең төп бурычыгыз тыныч булу. Калганы инде безнең эш. Курыксагыз, ширегез әллә кая качып калырга мөмкин. Тыныч булсагыз, без аны җиңел генә табып юкка чыгарырбыз. Сез тизрәк терелерсез. Сезгә әйтергә җиңел, үзегез пычак астына ятып карасагыз, алай димәс идегез әле. Сөмбел уйчан гына. Мин күргәнне сезгә күрергә язмасын. Мин табиб, ләкин мин дә кеше. Сезнең кебек хатын-кыз. Ширгә бөтен кеше бер. Табиб да, министр да. Мине урап узар дип беркем дә әйтә алмый. Шуңа күрә тынычланыгыз. Үзегезне кулга алыгыз. Менә бу даруны ичегез дә, тынычлап йоклагыз дип, кесәсеннән бер дару алып бирде. Сөйләштекме? Иртәгә сезне Власов үзе каршы алыр. Барыгызга да тыныч йокы дип чыгып китте. Ул чыгып киткәч, Шәфкать туташына бер-бер артлы сораулар яуды. Кем булды бу? Үзе яшь кенә, шундый йомшак сөйләшә, күңелгә рәхәт булып китте. Сез операция ясатырга курыккан яшь хирург Арсланова шушы була инде, дип елмайды Шәфкать туташы. Күрдегезме? Нинди тыныч. Эшен дә җиренә җиткереп башкара. Эш яшьлектәме? Икенче көнне Фәридәнең сеңлесен алып кергәндә, операция өстәле янында Власов басып тора иде. Сөмбел яшь ханымга тынычлан, теләгеңне үтәдем дигәндәй елмаеп карады. Авыру, нинди матур күзләр дип уйлап, әкрен генә йокыга китте. Ханымның куркуы урынлы булган. Аналыкның ярты ягын бик зур шиш биләп алган. Юрий Петрович белән яшь табиб бер-берсенә карашып алдылар. Үзара киңәшләшеп, уртак бер фикергә килделәр. Аналыкның яртысын кисеп атарга, исән калган якның каналларын ябарга. Мондый хәлдә башка бала табарга ярамый. Операция 5-6 сәгатькә сузылды. Сөмбел арыды, аяклары калтырый башлады. Операцияны төгәлләп, арып-талып коридорга чыгып утырдылар. Сөмбелнең чәчләре тирләп, тагын да бөдрәләнеп маңгаена ябышкан. Молодец, Сөмбел Харисовна. Сез искиткеч яхшы эшләдегез. Мин бик канәгать, дип коллегасын мактап алды Юрий Петрович. Хәзер нәтиҗәсен генә көтәсе калды. Анда авыруның туганнары операция биткәнен көтә. Ни дияргә? Диде яшь Шәфкать туташы. Әйдәгез, тынычландырыйк үзләрен. Көтү авыр нәрсә. Чыгуга аларны авыруның туганнары уратып алды. Алар арасында Фәридә дә бар иде. Юрий Петрович, сез үзегез генә аңлатыгыз инде, дип, Сөмбел алар яныннан исәнләшеп, шишенү бүлмәсенә кереп китте. Сөмбел иртә кич авырулары янына кереп йөргәнгә күрә, аңа Фәридә белән еш очрашырга туры килде. Фәридәнең сеңлесе Фәймә Сөмбелне шатланып каршы ала торган булды. Без бит сезнең белән туганнар икән. Терелеп чыккач, Алла теләсә, апалар белән бергә кунакка чакырам әле. Килерсез бит. Син башта терел, аннары күз күрер. Сиңа бик нык сакланырга кирәк. Кунаклар әле алда күп булыр. Менә шулай салмак кына көннәр үтә торды. Кемнедер юатты, кемнедер терелтте, күп рәхмәтләр ишетте. Үзе турында гына уйларга вакыты калмады. Бер көнне операциягә керер алдыннан башы әйләнеп, күңеле булганып китте. Бу карт табибның карашыннан читтә калмады. Ни булды? Агарып киттең? Күптәнме бу хәл, шибәрем? Белмим, әллә ни булды. Башым әйләнә.
Ни булганы аңлашыла инде, Сөмбел Харисовна. Сез бит ир хатыны. Сөмбелнең башына суккандай булды. Күңеленнән көннәрне саный башлады. Саный торгач очына чыкты. Беренче көнне үк авырга узган булса кирәк. Эш белән мавыгып сизмәгән. 4нче ай киткән. Менә сиңа хатын-кыз табибы. Башкаларны моның өчен ачуланыр иде. Ә үзе эшләргә иде бит әле. Байрас ни дияр? Ярар, хәзергә әйтми торырга кирәк. Яңа елга бүләк булыр. Яңа ел җитте. Азаматның кышкы каникулы башланды. Ул да Альфис кебек мәктәпне өнә бетермәде. Аны авылга әби-бабасы янына кайтарып куйдылар. Азамат бабасы белән атта йөрде, урам малайлары белән таушуды. Әтисе кебек таза, матур, әнисе кебек сөйкемле сөякле Азамат бөтен кешене үзенә тартып торды. Куе кара кашлары астыннан балкып торган зәңгәр күзләре, бит чокырлары кешене кабат борылып карарга мәҗбүр итә. Күрше-тирә аның матурлыгына, ачык йөзле, йомшак телле булуына соклана. Бабакай дип бер нәрсә сөйли башласа, әнисе шикелле шелтиратып көлеп җибәрә. Аңа кушылып бабасы көлә. Әбием, әбекәй, миңа ни пешерәсең? Уйлы башыйсым килә дисә, әбисе юк әйберне табып оныгын сыйлый. Азаматны кышкы каникулга кайтарып куйгач, Байрас белән Сөмбел өйдә икәү генә калдылар. Байрасның эшендә яңа ел кичәсен бик зурлап уздырырга уйлыйлар иде. Директоры бер көнне Байрасны чакырып алып, хатыныңны алып килеп күрсәт инде. Алайса барыбыздан яшереп тотасың. Туй да ясамадың. Иртәгә кичке 6-да кафега җыелабыз. Соңламагыз, диде. Байрас белән Сөмбелгә моңарчы бергәләп кеше арасына чыгарга туры килмәде. Бүген беренче чыгулары. Сөмбел моңа бик җитди карады. Озын буйлы, шибәр иренә ничек тә тиң күренергә теләде. Ире белән эшләүчеләрнең аны энә күзеннән үткәрәселәре билгеле. Шуңа күрә ул барлык киемнәрен яңадан карап чыкты. Ахырда чыгарылыш кичәсенә тектергән күлмәгенә тукталды. Бу күлмәге тегелеше белән яңа ел кичәсенә туры килә. Яңа беленә башлаган эчендә каплы иде. Биек үкчәле туфли алды. Күзенә сөрмә тартты. Ирененә әзмәс иннек сөртте, чәчен бәйрәмчә матур итеп ясады. Алтыннарын тақты. Ире кайтып кергәндә, ул кафега барырга әзер иде. Байрас аны күреп телсез калды. Хәер, хатынын һәр көн күрсә дә, аңа беренче мәртәбә күргәндәй сокланып карый. Ул көн сайын яңа ягы белән ачыла барды. Сөмбел серле сандык. Байрас аны һәр көн үзе өчен әзләп ача. Шулай барсам ярыймы? Сиңа ашыймы? Диде Сөмбел әкрен генә әйләнеп. Синең белән булуыма мин әле һаман ышанып бетә алмыйм. Матур төштә яшәгән кебек. Сиңа ни кисәң дә килешә дип, хатынын кочаклап алды. Сөмбел иренә яңа ел бүләгем дип куе зәңгәр төстәге күлмәк кидерде. Һәм серле елмаеп, тагын бер бүләгем кайткач булыр, диде. Байрас белән Сөмбел кафега килгәндә халык җыелган, музыка уйный иде. Бөтен халык аларга борылып карап, үзара пышылдаша башлады. Берсе озын буйлы баһадир, икенчесе кечкенә курчак кебек күренсәләр дә, матур пар иде алар. Кичә буена Сөмбелне әле берсе, әле икенчесе биергә чакырды. Директор да: Байрас Шәүкәтович, тормыш иптәшегез белән бер әйләним, рөхсәт итегез дип, Сөмбелне биюгә чакырды. Безнең батырны кем йөгәнләгәнен бик күрәсем килгән иде. Күпләр тырышып карады, булдыра алмадылар. Сез бик матур пар. Шулай итеп, кеше күреп, кешегә күренеп кайттылар. Кайткач кара каршы утырып чәй эчтеләр. Байрас хатынына текәлеп карап утырды. Ә мин көнләшәм икән. Син башкалар белән биегәндә, билеңә салган кулларны үзеп алырдай булдым. Эшегездә ирләр күпме? Күп, дип елмайды Сөмбел. Әгәр мин көнләшә башласам, эшеңдә әнә ничаклы хатын-кыз. Кич буе синнән күзләрен алмадылар. Миннән нигә көнләшергә?
Үзем кечкенә, синең шикелле чибәр түгелмен. Башлаган сүзен әйтеп бетерергә дә мөмкинлек бирмичә, Байрас аны күтәреп алды. Кечкенә булгач күтәрергә җайлы, кочагыма кереп бетәсең дип сөйләнә-сөйләнә, Сөмбелне зур бүлмәгә алып чыкты. Кайткач тагын бер бүләк вәгъдә иткән идең түгелме? Ашыкма, сабыр ит. Сөмбел Байрасның алдыннан төшеп киемнәрен алмаштырырга кереп китте. Ул чәчләрен таратып, йокы киемен киеп ире янына чыкты. Байрас, озакламый безгә тагын бер карават кирәк булачак. Нигә? Әллә миннән аерым йокламакчы буласыңмы? Үлсәм дә риза түгел. Әрәм узган 6 елның үчен алам дип күптән әйткән идем шикелле. Җитте, алдың үчеңне. Шуңа күрә менә хәзер 1 ел аерым йоклатам үзеңне. Ник, Сөмбел? Әллә миннән туйдыңмы? Ошамыйммы? Сөмбел аңа әйтеп бетерергә ирек бирмичә, учы белән авызын каплады. Аның кулын үзенең эченә куйды. Син миннән башка берни күрмисең. Ә монда тагын бер кеше бар. Аңа инде җан керде дип пышылдады. Байрасның күзендә әллә курку, әллә аптырау чагылды. Яткан урыныннан торып утыруын сизми дә калды. Сөмбел аның югалып калуын күреп аптырады. Байрас, ни булды? Сиңа да бала кирәк түгелме? Диде куркып. Мин шатланырсың дип уйладым. Байрас бер сүз әйтми хатынын күкрәгенә кысты да, шашып үбә башлады. Кирәк, ләкин мин синең өчен куркам. Азаматны тапкан вакытта доктор мине синең ирең дип белеп, башка бала табарга ярамый дигән иде. Шуңа күрә бала турында хыялланмадым. Ә син таба алырсыңмы соң? Теге вакыттагы кебек булмасмы? Синең кебек иргә үлсәм дә бер бәби табып бирәм инде. Ләкин кем булыр белмим. Сөмбел, тыңла әле. Мин баласыз яши алырмын. Синсез яши алмам. Миңа андый корбан кирәкми. Безнең улыбыз бар. Синең теге вакытта интегүләреңне мәңге онытасым юк. Сөмбел, мин сине югалтудан куркам. Бәлки, дип бармагын Байрасның ирененә куйды. Аңа җан кергән. Ул барысын ишетә, аңлый. Әти миннән баш тарта дияр. Рәнҗер. Алай әйтү түгел, уйлый да күрмә. Аның битләрен учына алып күзенә карады. Курыкма. Син минем табиб икәнемне онытма. Барысы яхшы булыр. Синең артык дәртеңне генә кая куярбыз дип, яратып, Байрасның ирененнән үбеп алды. Шитләргә карый башласаң ни эшләрмен? Шушы көннән Байрас өчен яңа тормыш башланды. Ул тынычлыгын югалтты. Хатынының һәр сулышын аңларга тырышты. Сөмбел иреннән көлде. Кем авырлы, синме, минме? Бөтенләй чиргә сабыштың, ябыктың. Син исән сау булып, бәби алып кайтканчы, мин тынычлан алмам. Байрас, җаным, мин чирле түгел, мин авырлы. Вакыты җиткәч тә кайгырырга өлгерерсең әле.